Bismillahirrahmanirrahim. Sen ne kızım, kimsin? Dünle bilen yolcuz başın işe verirsen. Zahranin babay. Oy kızı, sizi gördüm de halinizde bilir yetiştim. Ey mine, yaşaklarını iske düşürüp, sağına oturarız aleviyim bire. Kızım, bugün bizde süren saban duyuna bular jiyo beyremi. Bilem ebekey, bilem. Yaz sayan bek yaratıp gözetemin ana. Onda yığırıp kadetler soklanıp gelgen oğullar, biksire bul. Etiyen, sen de şirin mi bu lafını? Jidem kızım, jidem. Etiyim de, babayım da jigan. Bu beyramdan koşan boşlanıp bitkenin kızım bir kimde hatırlamayın. Bundan buğunga miras bulup kuşup gide bu materyala. Eyda kızım, bizge varıp kadile kunağımız bulursan. Eyda kızım. Rahmet ebi, bir şatlanıp baram. Şikken kuyalığım da var. Mine beyramga digan, bilagimden kabul etip alıp salet. Hayrat Ovet Adas'tan berinden birigen bu lekşini ura! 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 Yigitler bu yıl Hayrat abinin öğrendi bit. Yaş gelinden şikken sürgü. Sölüge şıktırıp asıl şıklar bilen. Yürü hizim salıp uçurga. Nasip bulsaydı bu bulegi. Meydanlarda jingen batırga. Yaş kilinden Tatarstan berinden birigen bu lekşini ura! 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 Uluslar, ederiz yaş gelin şeyi gelin. Yine bunda kız da var iken mi? Buna kızdan pul yavlar. Yüksek şıklar bilen yavlıq şıktım. Ortasında şeşek, gülgüne. Jiye baksan yigit bu bilekine, dörtte bilem sana men dege. Buna kızın Tatarstan berinden birigen bu lekşini Yigitler, Ege'ye sıkınak kızını bitiyoruz.
Кадерле мөгаллимнәр, укучылар, мәктәбебезнең кадерле кунаклары. Мәшкәрә мәрҗәннәре фәнни-гамәли конференциясен ачык дип белдерәм. Кадерле дуслар, без бүген сезне табигатьнең иң гүзәл, иң матур җиренә урнашкан, тарихта тирән эзле, күренекле шәхесләре белән дан тоткан Мәшкәрә авылында, Наумир Самигуллин исемендәге Мәшкәрә урта мәктәбендә күрүебезгә бик шатбыз. Без үзебезнең нәкъ менә шушы җирлектән чыгуыбыз белән шиксез горурланабыз. Уйлап кына карагыз. Тирә-юньдә олы мәгърифәт, мәгариф ушагы, ислам дөньясына шактый мәгълүм булган данлыклы Мәшкәрә мәдрәсәләрендә мәшһүр тарихчы, галим Шиһабетдин Мәрҗәнинең бабасы Милла Мөхәммәд Рәхим бине Йосыфтан белем алган. Бу мәдрәсәдә Каюм Насыриның әтисе укыган, Габдыннасир Курсауи үзе дә башлангыч белемне шушында алган. Birinci kosmonavt Yuriy Alekseyevich Gagarinni ұшышқа әзірләгән галим, академик Рөстәм Үтәмешев, дөнья күләм танылган бөек кыргыз язучысы Шыңгыз Айтматовның әнисе Нәгыймә абыстай безнең авыл кызы. Быел без Шыңгыз Тирекул улының 95 еллык юбилеен билгеләп үтәчәкбез. Бүгінгі ұлық жиыныбыз Мәшкәрә укулары Республика күләм фәнни-гамәли конференциясы 2023 ел укытучы устаз елы кысаларында үтә. Без милләтебез хакына, татарлыгыбызны, телебезне, гөреф-гадәтләребезне саклау, тарихыбызның иң матур яткәрләрен барлау максаты белән оештырдык әлеге чараны. Мәшкәрә мәрҗәннәре конференциясында барлыгы 5 секция планлаштырыла. Бүген менә монда килгән укучылар, аларның җитәкчеләре безнең мөхтәрәм кунакларыбыз. Шулай ук безнең дәрәҗәле кунакларыбыз бар. Алар белән дә танышып китик. Күкмара муниципаль районы башкарма комитет урынбасары, Мәгариф идарәсе җитәкчесе, Бөтен дөнья татар конгрессының Күкмара төбәге җитәкчесе Ахмадуллин Илфат Ильясулы. Күкмара районының имам мөхтәсибе Рәдиф хәзрәт Тимергалиев. Татарстан Республикасы
Milli Kitapxanaның фәнни эшләр буенча директор урынбасары, Татарстан Республикасының ат казанган мәдәният хезмәткәре, безнең мәктәбебезнең чыгарылыш укучысы Ирек абый Хадиев. Мөхтәрәм кунагыбыз Рауя апа Абдулловна. Иң беренче сезне әйтәсе идем, гафу итегез, зинахар. Ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан югары мәдрәсәсе җитәкчесе Ильяс хәзрәт Җиһаншин. Бик шатбыз. Дини оешмалар белән эшләүче баш референт Зайнуллин Баязит Ркаилович. Бөтен дөнья татар кызларының ак калфак иҗтимагый оешмасының Күкмара төбәге татар хатын кызларының ак калфак оешмасы җитәкчесе, Татарстанның ат казанган мөгаллимәсе, бөтен дөнья татар конгрессының милләтләр алдындагы хезмәте өчен медале иясе Зөмәрә Нихат кызы. Татарстан Республикасы Мөселманнар шурасы рәисе урынбасары Илмир хәзрәт. Татарстан Республикасы мөселманнары Күкмара районы мөхтәсибәте каршында Аксакаллар шурасы рәисе, Мәшкәрә авылы имам хатиба Мөнир хәзрәт Юсупов. Күкмара төбәкне өйрәнү музее җитәкчесе Хасанова Рамилә Мәхмүд кызы. Конференцияны ачып җибәрү өчен сүзне Күкмара муниципаль районы башкарма комитеты урынбасары, мәгариф идарәсе җитәкчесе, бөтен дөнья татар конгрессының Күкмара төбәге җитәкчесе Ахмадуллин Илфат Ильяс улына бирәбез. Рәхим итегез. Хәерле көн, исәнмесез? Ассаламу алейкум, хөрмәтле кунаклар, республикабыз кунаклары, районыбыз укытучылары, укучылар, барыгызга да үземнең исемнән зур сәламнарны җиткерәм, һәм дә инде үзебезнең районыбыз җитәкчесе, үрнәк кешебез Дмитрий Сергей Дмитриевичтан зур сәламнарны алып килдем, һәм дә инде үзебезнең районыбызның башкарма комитеты җитәкчесе Азат Харис исеменнән зур сәламнарны барыгызга да җиткерәм. Шуннан да районыбызда бүген матур, истәлекле, зур вакыйга, Мәшкәрә укуларын үткәрәбез. Без инде Мәшкәрә укулары дип аны Диния нәзарәте белән республика җитәкчелеге белән бергә без аны Мәшкәрә укулары дип үткәрәдерик. Һәм инде быелгысы елны үзенчәлеклерәк итеп Мәшкәрә мәрҗәннәре дип икенче юнәлештә үткәрергә булдык. Мәктәпнең үзенең әле аерым конференциялар үткәргәне юк иде. Мөнир хәзрәт шушы вопрос белән, шушы сорау белән миңа кергәч, Мөнир хәзрәт бер генә тапкыр түгел, бер 2-3 тапкыр килгәндер миңа. Шулай бит без сөйләшеп утырганнан соң мәктәпкә тәкъдим итеп, мәктәп җитәкчелеген чакырып, алар белән сөйләшеп, менә шушы конференция оешты. Менә без аны бүген матур итеп үткәрәбез. Безнең мәктәпләребездә инде дини тәрбия бирелми, әмма дә ләкин дини һәм дөньяви тәрбияне янәшә алып бару ул бик кирәк әйбер. Ул киләчәк буынны белемле, тәрбияле, гыйлемле итәр өчен кирәк. Әмма дә ләкин без татар балалары, татарларның инде үзенең дине, ислам дине бар, шул дин белән берлектә алып барабыз. Бу бик кирәк әйбер. Мөнир хәзрәтнең дә киңәшләрен тыңлап, һәм инде мәктәп җитәкчелегенең киңәшләрен тыңлап, менә 5 секциядә үтә торган бик матур оешкан рәвештә менә конференцияга җыелдык. Мин телисе килә барыгызга да уңышлар, бөтен кешедәген инде үзен сынарга тиеш бүген. Менә килгән кунаклар бик күп, моның масштабы зур булачак әле. Мин иманым камил, шанам. Тиз арада оешты, бер ай ярым эчендә аның программасы оешып, кыска вакыт эчендә шулай оешкач, инде мин бик сөенәм. Теләк белдерүчеләр бик күп, чыннан да һәм инде матур булып чыгачак. Менә бүген инде Казаннан да кунакларыбыз бар, безнең дин әһелләре дә бар, шәкертләр дә бар. Чыннан да менә ул
тәрбие бу, тәрбие чарасы. Шын зур тәрбие чарасы. Ни өчен дигәндә, районыбыз мәктәпләреннән күп укучылар катнаша бүген. Алар аны күрә, тәрбие алалар. Һәм инде безнең укучыларыбыз дагы үзебезнең республикабызның төрле дини белем бирү йортларында укыячаклар һәм укырлар дигән теләктә калам. Biz мәктәп үткән ел 4 мәктәптә, бу ел инде 3 мәктәптә генә калды. Бераз үзебез инде игътибар җиткерә алмадык, шулай бит Рәдиф хәзрәт. Теге тәрбия дәресләре алып барабыз 3 мәктәптә. Бу бик кирәкле әйбер. Бик кирәкле әйбер. Дөньяви белем белән генә түгел, тәрбия чаралары күп үткәрергә кирәк. Ул киләчәк безнең балаларны ничек тәрбиялибез, безнең киләчәгебез дә шул булачак. Тагын барыгызга да телисе килә инде уңышлар, мондый чаралар күп булсын, мондый очрашулар кирәк, мондый очрашуларда без инде яңа дуслар табабыз, яңа фикерләр ишетәбез, яңа максатлар куябыз үзебезгә. Менә шул максатларыбызны тормышка ашырып матур итеп яшәргә язсын инде. Менә Мәчкәрә чыннан да ул тарихлы авыл, тарихи авыл. Күп буыннар әле моны хәтерләячәк, шулай бит. Районыбызда дагы менә татар гимназиясе бар безнең Күкмара шәһәрендә, 1 номерлы мәктәп. Шыңгыз Айтматов исемен йөртә. Быел зур түгәрәк дата 95 еллык юбилейында без аның шулай ук конференция итеп үткәрәчәкбез. Республика күләмендә генә түгел, дөнья күләмендә зур чара конференция үтәчәк. Сезне дә барыгызны да чакырып калам. Шушы Мәчкәрә җирлегеннән чыккан кеше, тарихны байыткан кеше, безне таныткан кеше, бөтен илгә таныткан кеше. Шуның өчен сез бүген көндә тарихи, зур тарихка бай җирлектә уңышлар телим. Шуннан дагы без белергә тиеш, онытмаска тиеш тарихны, һәм дә инде киләчәк буынганга дөрес итеп тапшырырга тиешбез. Әгәр дәген тәрбия белән дин бергә бармаса, безнең киләчәгебез булмый. Әлбәттә, дини яктан кешене тәрбияләргә кирәк. Дини кеше ул барбер икенчерәк була, тәрбияле кеше була, тыйнак кеше була, акыллы кеше була, сабыр кеше була. Менә шул сыйфатларны без үзебезгә сеңдерергә тиешбез. Һәм дә инде шушы җыенны, шушы конференцияны оештырган барлык кешеләргә зур рәхмәтемне әйтәсе килә, янып көеп йөргән кешеләргә. Шушы мәктәпкә һәр вакытта менә шушы җирлектә яшәүче фермерлар бар, алар һәр вакытта ярдәм итәләр. Мәктәптә яңа җитәкче Илназ Максумович, яңа директор безнең хәзер, ул да бик янып көеп, һәр менә гади тормышчан кеше менә мәктәп өчен тырыша, һәр вакытта үзенең табигый гади булмаган сораулары белән кереп, Илфат Ильясович, без ничек эшлик микән, моны ничек планлыйк микән дип һәр вакытта үзенең фикерләре белән уртаклаша, киләчәге бар бу егетнең. Без аңа дагы зур рәхмәт әйтик. Аның эше, аның хезмәте үзенең коллективы белән күренә. Менә алар бик матур эшлиләр, бөтен кешегә дә үрнәк булсыннар. Моннан соң да гына аларга, укытучылар коллективына зур рәхмәтне әйтәсе килә, мәктәп җитәкчелегенә, район җитәкчелегенә әйтәсе килә. Әгәр дә район җитәкчелеге белән бер тандемда эшләмәсәк, без бер нинди дәгән максатка ирешмибез. Безнең максатыбыз бер, районыбызны таныту, көчле укучылар чыгару һәм мәгарифебезнең дәгән төп максаты бүгенге көндә һәр балага бөтен шартларны тудыру, тиешенчә белем һәм тәрбия бирү. Безнең районыбыз җитәкчесе Сергей Дмитриевич та һәр вакытта, һәр җыелышта бер генә тапкырда мәгарифтә булган вакыйгаларны сорамыйча, мәгарифтә булган үзгәрешләрне сорамыйча үткәрми бер генә җыелышны да. Һәм дә үзе дәген бөтен мәгариф учрежденияларында ремонт булсын ул, кичкенә генә ремонт булсын, капиталь төзекләндерү булсын, төзелеш булсын, һәр вакытта үзе кайнап шушы вопроста, үзе бөтен балаларга шартлар булсын, укытучыларга һәм балаларга шартлар булсын дип һәр вакытта тырышып, үзе әйдәп йөри торган җитәкчебез. Менә Сергей Дмитриевичка дагы зур рәхмәтләребезне әйтәбез. Барыгызга дагы уңышлар телим, исәнлек, саулык, сәламәтлек, илләребез тыныч булсын, шулай бит.
Үзегез беләсез, илдә нинди вакыйгалар, ситуациялар барганын неме. Һәр вакытта без дугада булыйк. Менә бүгенге көндә инде сектор газында да нинди вакыйгалар бара, Украинада да нинди вакыйгалар бара. Илләребез тыныч булсын, якын кешеләребез исән имин булсын, бергә матур тормышларда, тыныч тормышларда безгә яшәргә язсын иде. Барыгызга да уңышлар, исәнлек, саулык телим. Рәхмәт барыгызга да. Бик зур рәхмәт, Илфат Ильясович. Сүзе безне Күкмара районы башлыгы киңәшчесе Кәримуллина Рауия Абдулла кызына бирәбез. Рәхим итегез. Hayırlı günler, kadirli bizim okuşlarımız, mektep kollektivi, kilgen konaklarımız. Мен de bugün bunda konak bulup oturağına kilgen idim. Mene şundan da bizning endi birinchi boshlanib jiberilgan meşkere okuları bugün şuşunday masштабны oldu. Узган ел biz karar kıldık, kabul ettik. Meşkere okuların 2 yılga bir mertebe etip, ikinci yılga onun 5 yıllığı bula. Bik zorlab uzdırığa. Onun orasında şuşu meşkere okuların okuşular orasında beygi fenni gameli konferensiya edip devam ederge. Ne için şuşulay? Mine әле okuşular kollektiv, gaile koşulaganda da gırıf gadetlerini көрсәттеләр. Biz özümüzün үткәнебезне, gırıf gadetimizni, dilimizni bilirge, barlarga, bugünkü gündə onu saqlarga hem alдағы bugunlarga topşırırga бурычлыбыз. Дөньяви вазгыятьтә бүгенге шартларда ул бигрәк тә мөһим. Әгәр дә үзебезнең авылларыбызда иң беренче гаиләдән башлана тәрбия, гаиләдә, авылларыбызда, мәктәпләребездә, балалар бакчаларында балаларыбызны туган якны, туган илне, туган телне яратучылар итеп, чын патриотлар итеп тәрбияләмибез икән. Сакчыларыбыз каян килеп чыга. Бүгенге көндә районыбыздан гына да 600-дән артык егетләребез илебезнең бөтенлеген, иминлеген, тынычлыгын саклыйлар. Контракт буенча егетләребезне бүгендә җибәрәбез. Күбесен белән сөйләшергә туры килә. Ничек карар кабул иттең? Без сакламагач, кем сакласын? Дигән фикерне әйткәч, әле безнең илебез яши, әле без нык үзебезнең бөтенлегебезне зур державабыз икәнне раслаячакбыз. Алла бирсә, җиңеп, менә шушындый многополярный мир дибез бит инде хәзер. Шушы вазгыятьне илебез безнең 5 елдан артык, 5 гасырдан артык хакимлек иткән державаларны йыгып салып дип әйтергә дә була. Үзебезнең илебезнең ныклыгын, без бөтенлеген яклый алачакбыз, саклый алачакбыз. Ә монда инде әлбәттә бүген менә монда билим алучы укучылар, бүген килгән балалар, алар безнең киләчәгебез, алар шуңар инанырга тиешләр, алар шуңар әзер булырга тиешләр. Мәшкәрә төбенә килгән вакытта чыннан да без үзебезнең шушындый төбәгебез булу белән горурланабыз. Википедияны ачасыңмы, интернетта хәзер мәгълүматлар бик зур бит инде, бик күп. Шул мәгълүматлар арасында мәшкәрәнең күренекле безнең шәкертләренә кадәр күренекле булган ул вакытта 2 мәчетле, мәдрәсәле авылыбыз инде бик көтәбез. Авырлыклар белән барса да реставрация эшләре шулай инде. Беренче җәмигъ мәчетенең аякка басып, әле шунда да инде реставрация төгәлләнгәннән соң бөтен республика гына түгел, Россия төбәкләреннән дә килгән кунаклар белән ул мәчетебезне кабат яңартылганнан соң ачырбыз дип, инде Шыңгыз Айтматовның юбилеена килгәндә Илфат Ильясович әйтеп үтте. Чыннан да без аны бик зурлап уздырырга тиешбез. Ул безнең бурычыбыз, чөнки андый дөнья күләм танылган халык язучылары, алар бик сирәк. Аның тамырлары безнең яктан булуы безнең зур горурлыгыбыз. Инде Шыңгыз Айтматовның 80 еллык юбилеен апрель айында ул килгән иде бит Казанга. Муса Җәлилнең юбилей көннәре иде ул. Үз кулларым белән шушында родовое гнездо дибез бит, нәсел булган нигезен табып, шунда аның юбилее бит инде безнең булырга тиеш иде декабрьдә, 18 декабрьдә туган көне шулай бит. Шунда бик зурлап каршыларга җыенган идек. Но насип булмады. Аның дәвамчылары 2 улы кайтып монда
бу тагын яңадан менә бер оныгы кайтырга җыена әле. Шушы туфракны алып китеп, мәчетләрдә намаз укып, зиратларда дуа кылып йөриләр. Менә шундый мөмкинлекләрне без булдырырга тиешбез, сакларга тиешбез. Һәм инде фәнни-гамәли конференцияның төп бурычы тарихыбызны өйрәнеп, бүгенге көндә без аны ничек саклыйбыз, алдагы буыннарга ничек итеп аны тапшырабыз, һәм үзебездән ничек итеп өлеш кертәбез. Укучылар, менә сезгә бик зур бурыч сезнең алдагы. Рәхмәт катнашучыларга, чөнки бер кичкенә генә bir cümle gene yazam diysen de onu nersedir bilmişi, nindidir bagajın bulmışı işlep bulmayı. Siz bu konferensiyaya bir küp öğrenip, özünüzden fikirlerinizi toplap, bugün işlerinizi bizge takdim edeceksiniz. Min kabat özümüzün serüveniş eligine de mine şaltıratıp aldı. Rayon için bik bırşıla, bik tırışa kelgen konaklarımız da әле Күкмарадан үттегізмеген юк микән? Күкмарада берничә ел булмаган, 1-2 ел булмасалар, тагын нәрсә үзгәртеп куйдыгыз инде диләр. Республика күләмендә, федерациябызда президентыбыз, ил президентыбыз, ил башыбызның ярдәме белән дә бик күп эшләр башкарыла. Ил күләм проектлар кысаларында, менә районда иң күп шушы акчаларны федераль үзәктән алып кайткан район республикада без дип әйтсәк тә була. Әле хәзер генә расладылар 2024 елга булган программа Күкмара шәһәренең тагын яңадан үсешенә 1 миллиардтан артык акча республика бюджетыннан карала. Монда инде әгәр дә матди байлыкта кирәк, беренче чиратта өстәлләребезнең дә мул булуы кирәк. Иң күп сөт сатучы районда без икәнен беләбез бит инде. Көнчыгыш районнар, көньяк районнар, Кара туфракта бик зурлап иген үстерәләр. Безнең Күкмара районында, Көлсу туфракта бик күп хезмәт куймыйчы, һава шартлары начар булган шартларда да менә бу елда 43 центнер уңыш алдык һәрбер гектардан. Монда инде безнең әти-әниләребезнең, әби-бабаларыбыздан калган беренчедән тырышлык, эш сөючәнлек, хезмәт сөючәнлек, икенчедән авылны саклап калган безнең гаиләләребез, üçüncüden bugün көндә тырышып хезмәт итүче хезмәткәрләребез. Менә шулар белән без бик бай, бу байлыкны алга таба да үстереп, мәктәпләребездә дә менә мондай конференциялар уздырырга да әле классларыбызда карап чыктым да. Хәзер мәктәпләр безнең федераль программа, республика программалары буенча үткән мәктәпләрдә заманча шартлар. Әле Мәчкәр мәктәбендә дә ул чират килеп җитә. Алла бирсә, менә кабат илләребез тыныч булсын. Инде сездән дин әһелләреннән көтәбез дугаларны, шушы дугаларыбыз барып җитеп, бүген мөселман дөньясы да бик зур хафада, шулай бит илләребездә, бөтен дөньяларыбызда тынычлык урнашып, безгә шушы тыныч тормышларда матди байлыклар, рухи байлыклар җитештереп яшәргә насыйп булсын. Барыгызга да уңышлы эшләр бүген. Сәламләү сүзе белән мәктәбебез директоры İlnaz Mağsumova. Rahmetiz. Hayırlı gün. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bizning maktabimizning hurmatli qonaqlari, konferensiyada qatnashuvchilar. Sizni bir de ko'ruvingizga biz bek shod. Endi Suriya G'abidolovna aytib ketgancha, endi bizning maktabimiz bitta tarixiy ma'rifatli o'rinda o'rnashgan. 1791-yilda tuzilgan birinchi Jamiyat masjidi onun madrasasi derecesi nindi yuqori madrasasigina butun dunyoga taralgan bo'lgan. Birida umr o'tgan xalq har vaqt bilimga, ma'rifatga umtilgan endi bizning o'zimizning maktabning negiz boshi deb aytayim, 1930-yildan boshlanib keladi. Meshkara boshlang'ich maktabi bo'lib ishlay boshlaydi ham so'ngra endi 7 yildan maktab bo'lib uyushadi. Birga bik ko'p avullardan bolalar kelib o'qiganlar endi 1973-yilda maktab direktori Nomir Abdullaoğlu Samigul'in tirishlig'i o'jatligi bilan maktabimizga birinchi negiz solina ham endi 1975-yilda bolalarni yangi o'quv yilidan qabul eta boshlaydi. Maktabimiz 480 o'ringa hisoblangan. Amma da lakin endi hozirgi kunda bizning bolalar 72, ularga endi 19 bilim o'qituvchi bilim beradi. Ularning 9'i yuqori kvalifikatsiyali, 7'si endi bizning birinchi kvalifikatsiyali o'qituvchilar. O'zimiz endi turli yarışlarga qatnashamiz, turli beygilarda qatnashamiz.
Аллага шөкер, нәтиҗәләребез дә бар. Әкрен генә атлап барабыз. Инде әйтеп киткәнебезчә, мин әле бер генә ел бу мәктәптә директор, ләкин бу мәктәптә инде 1909 елдан тарих укытып, шушында эшли башладым. Тырышабыз, эшлибез, Аллага шөкер, коллективка бик зур рәхмәт, бик тырышалар. Нинди генә сорау белән сорау әйтсәм дәген, алар күтәреп алалар, әйдә эшлик диләр, рәхмәт аларга барсына. Менә бу конференциядә инде мин узган ел Илфат идәрәсе аны кергәч тә мин әйтәм, безнең мәктәптә конференция оештырасы дигәч, Илфат идәрәсе әйдә оештырыгыз дип әйтте дә, инде без коллективка кайтып әйттем, һәм менә шушындый конференция оештырдык, Аллага шөкер. Бик кызыга идем үзебезнең мәктәптә конференция булуын. Бүгенге көндә мәктәбебез сугыш һәм хезмәт ветераны беренче директор мөхтәрәм укытучы Номир Абдулла улы Самигуллин исемен йөртә. Инде 2005 елда исем бирелде, 2006 елдан шушы директорыбызның хөрмәтеннән мемориаль такта ачыла. Нәрсәләр әйтеп киттем инде. Барлык катнашучыларга бик зур рәхмәт, килгәнсез, ерак дип тормагансыз, эшләрегез бик күп килде, бик сөендем. Ул конференция үткәргәч эш килмәсә рәхәт булмас иде. Укытучылар сөендереп торды, менә шуның хәле эш килгән дип, мин бик сөенәм. Һәм киләчәктә барыбызга да уңышлар, әйбәт нәтиҗәләр алып, сөенеп кайтырга язсын. Сүзем. Мәшкәрә укуларын үткәрү кичкенәдән күңелемдә тәрбияләнгән ватанпәрвәрлек хисләрен чын мәгънәсендә тормышка ашыру дип саныйм. Үткәнен белмәгәннең киләчәге юк диләр бит. Димәк, без үткәннәргә карап алга атларга тиеш, дигән иде Рәдиф хәзрәт Тимергалиев беренче Мәшкәрә укулары фәнни-гамәли конференциясендәге чыгышында. Нишләп соң әле без үзебезнең Мәшкәрә мәдрәсәләре тарихын, анда белем биргән хәзрәт остазларның тарихын барламыйбыз, дигән иде ул. Шушы изге ният безне әлеге җаваплы эшкә этәрде һәм башкарып чыгу өчен бүген бергә туплады. Рәдиф хәзрәт, Мәшкәрә мәрҗәннәре конференциясе Улуг Мәшкәрә укулары җыенының лаеклы дәвамчысы булсын иде. Рәхим итегез, сезгә. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Раббыбыз Аллаһка хәмд сана мактаулар, пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга ихлас күңел түрләребездән чыккан салават шәрифәләр булсын. Инде хөрмәтле җитәкчеләребез, хөрмәтле укытучылар, хөрмәтле хәзрәтләребез, хөрмәтле укучылар, хөрмәтле шәкертләр, монда килеп катнашучы кунаклар, һәр барчаларыгызга Раббыбыз Аллаһының сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, Аллаһ Тәгаләнең шушы теләге фақат безнең монда җыелуыбызда, шуңа да менә бик зур рәхмәт, зурлап сүз биргәнегез өчен дә. Инде мин бик шат сезнең белән күрешүемә, Аллаһ Тәгалә дә шат булсын. Шушында күрешкән, очрашкан шикеллек, фақат шатлыклы, куанычлы мизгелләрдә генә очрашырга һәм күрешергә безгә насыйп булсын. Амин. Әйтелеп үтте, инде шушы мәшкәрәбез, шушы үзебезнең җирлегебез дип, менә бүгенге конференцияның да темасы нәкъ шушында, чөнки бүген катнашучылар күбез инде республикабызның, үзебезнең ватаныбызның төрле почмакларыннан инде җыелсак та, бөтенебезне бер максат җыйды монда, шулай бит үзебезнең туган төбәгебезне ярату, үзебезнең ватаныбызны ярату, үзебезнең җирлегебезне ярату һәм шунда хәерле хезмәт кую. Бу инде зур бурыч һәм максат һәрберебезнең каршында. Бу конференция ул инде юкка гына әлеге мәктәптә үтми, моның менә әйтеп үтте инде алып баручы апабыз да безнең шулай бит. Моның тарихы бик тирән, бу инде берничә гасыр тирәнгә барып тоташа. Шушы җирлектә яшәгән. Без әйтәбез инде дин әһелләребез дип, ләкин онытмаска кирәк, алар шул вакытта бик көчле сәүдәгәрләр дә булганнар. Аларның дөнья белемнәре дә бик тирән булган. Алар киң кырлы шәхесләр булганнар. Һәм үзләренең җирлекләрен төрле якка танытканнар. Менә Татарстан күләм генә түгел, Рәсәй күләм һәм дөнья күләм. Чөнки караса хезмәтләрне
шул ук Оренбур мәдрәсәсе белән мәсәлән элемтәләрне, шул ук мәсәлән Шихаб хәзрәт Мәрҗәнинең мәшкәрә турында язган атамаларын аны инде Мөнир хәзрәт тә әйтеп үтәр, Аллаһ бирсә, Габделнасир Курсауи, Риза хәзрәт Фәхретдиннәр, бөтенесе без инде хәзрәт дисәк тә, мөгаллимнәребез, педагоглар, укытучылар Ризаддин Фәхретдинне көчле педагог, көчле шәхес итеп танып белсә дә, менә шунысына игътибар итәсе килә, дин һәм дәүләт әлбәттә бергә барган. Чөнки халык, без бөтенебез бер бөтен. Безнең инде ил башлыгыбыз Владимир Владимирович Путин да нәрсә диде? Без бер дәүләт, без бер халык бөтенебез. Яхшымы? Менә шушы Рәсәйдә яшибез икән. Димәк, аның инде иминлеге, аның саклануы һәм аның алга табатлавы ул безнең бөтенебезнең бурыч. Аллаһ Тәгалә үзе дә безне төрле милләтләр, төрле җирлекләрдә яратса да, ләкин безнең бөтен максатыбыз аралашып яшәү, яшеренеп каядыр яшәү түгел, аралашып бер-беребезгә күркәм мөгамәлә күрсәтеп яшәү. Менә бу безнең төп максатыбыз. Шуңа да Раббыбыз Аллаһ Тәгалә инде безне шушында җыйган, шушында безгә эшләребезне китерергә мөмкинлек биргән. Аллаһының рәхмәте булсын һәрберегезгә, менә монда килүче кунакларга да. Чөнки шакыру бездән, килү сездән, шулай бит. Әгәр дә шакырып кунагың килмәсә, шулай ук инде яман. Шуңа менә мин бик сөенәм, шушы мәктәпнең, шушы залы инде тулып торганга. Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, менә шушында алган белемнәр, шушында алган тәҗрибәләр, безнең мәшкәрә тарихы турында булган мәгълүмат, ул инде димәк бөтен республика буенча таралачак. Һәм әлбәттә сезнең дә һәрберегезнең үз җирлегегездә булган мәгълүмат, ул инде шулай ук республика күләм таралачак. Димәк, сезнең кебек янып киеп йөрүче балалар республиканың һәрбер почмагында бар. Шуңа күрә монда килүче укучылар, сезгә инде аеруча да игътибарым. Аллаһның рәхмәте булсын сезгә шушы хезмәтләрегез өчен, шушы тырышлыкларыгыз өчен. Аллаһ бирсә, алга таба безнең җирлекләр турында да 100 елдан соң, 200 елдан соң, ширек гасырдан соң да әле зурлап сөйләрләр, Аллаһ бирсә, шушындый конференциялар үткәреләр. Безнең балалар, оныклар ул вакытта шулай бит. Шуңа да менә шушы җирлектә зур хезмәт куйган үзебезнең данлыклы шәхесләребезгә без инде әлбәттә Коръән укып, дуга кылмыйча да булдыра алмыйбыз. Сез ачуланмасагыз, иншалла, яхшымы? Ризадыр бит. Менә шушы авылның имамы инде Мөнир хәзрәт, сез бик матур Коръән укыйсыз, үзегез дуга кылып, безнең аксакалыбыз, иншалла, сүзне сезгә бирәм. Укучылар, җитәкчеләр, һәрберегезгә уңышлар, хәерле эшләр булсын, Аллаһның рәхмәте булсын. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إلهي آمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله رب العالمين على نعمة الإيمان الحمد لله رب العالمين على نعمة الإسلام الحمد لله رب العالمين على نعمة القرآن اللهم ربنا أي ربم الله أي ربم الله شوقان قرآنlarыбызны кылган дугаларыбызны үзеңнең ки рәхмәтләрең илә кабуллардан кылсаң иде. Укыганда, өйрәнгәндә хата кимчелекләребезне кичерсәң, гафу эйләсәң иде. Аллаһумма Раббана укыган Коръәннәребезнең әҗр савабын
Адам галейһиссаламнан алып килеп киткән мөмин-мөминәләрнең рухларына ирештер, рухларын шат кылсаң иде. Укыган Коръәннәребезнең әҗр савабын Рәсүлебез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу галейһи ва саллям рухына, сахаба кирамнар, табигиннар, ислам динен түкми, шәшми шушы көнгә җиткергән гөләмәләребез, остазларыбыз, әтияниләребез, әби-байларыбыз, кайнаталарыбыз, авылларыбызның, шәһәрләребезнең зиратында ятучы, килеп киткән барлык җәми арвахларның рухларына ирештер, рухларын шат кыл. Каберләрен нурлы кыл, каберләрен киң кыл, ята торган җирләрен җәннәт бакчаларыннан бер бакча ит. Ай Раббым Аллаһ, кылган гамәлләребезнең уң тарафларыбыздан алып, мәхшәр мәйданында пәйгамбәребезнең шәфәгатен насыйп ит. Пәйгамбәребезнең кулларыннан Кәүсәр чишмәләреннән сулар эчәргә насыйп ит. Саранлыктан, куркаклыктан, тәкәбберлектән, риялардан, борчу хәсрәтләрдән, шайтан вәсвәсәсеннән, әдәми шайтаннарның зарарыннан бер үзеңә сыенабыз. Ай Раббым Аллаһ, ахыргы сулышларыбызда, калпләребездә Аллаһ, дилләребездә ла илаха иллаллаһ, Мөхәммәдур Расулуллаһ кәлимәсе белән үз каршыңа кайтып, вәгъдә кылган җәннәтләреңдә очрашуларыбызны барчаларыбызга насыйп ит. Ай Раббым Аллаһ, һәр барчаларыбызда калпләребезне нурлы пак кылсаң иде. Һәр барчаларыбызга да ахыргы сулышларыбызда ла илаха иллаллаһ Мөхәммәдур Расулуллаһ кәлимәсе белән үзеңнең рәхмәтеңә ирешергә насыйп итсәң иде. Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина газабан нар би рахматика архамар рахимин иля қиямин. Мәшкәрә укулары Республика күләм фәнни гамәли конференциясе үзенең 5-нче җыенын уңышлыгына үткәреп җибәрде. Сүзне әлеге чараларның алыштыргысыз оештыручысы Мәшкәрә авылы мәчетенең имам хатиба Мөнир хәзрәт Юсуповка бирәбез. Ул туган авылының тарихын барлауда, борынгы кабер ташларын торгызуда бихисап эш башкарган кеше. Рәхим итегез. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Barchalarımız yoktan bar kılıp, barchalarımızı terbiyelep, nimetlendirip duruşu, yer köklerin hocası bulgan, iki dünyanın hocası bulgan Allah subhanahu ta'ala'ga barcha maqtavlarımız, hamdlarımız, peygamberlerin en sonlusu, en nurlusuna көңілебіз турынан шыққан салават шәрифләре булсайды. Саламу алейкум, рахматуллахи баракатух. Аллах тағын сәләмі, рахмәті, баракатлары һәр баршаларыңызға, һәр баршаларың сеп булсайды. Саламу алейкум, рахматуллахи баракатух. Хөрмәтле дин кардәшләребез, җыенда катнашучы кунаклар, мәскәрә укуларын уздыру, татар рухи мирасын өйрәнүгә һәм саклауга бер өлеш кертә. Аның тирәсендә төрле өлкәләрдән дин әһелләрен, галимнәрен, җәмәгать эшлекләрен, тарихчыларын җыя. Быел Татарстан Республикасында милли мәдәниятләр һәм традицияләр еллык сарында үтүче 6-нчы республика күләм мәскәрә укулары республика төбәкләрендә яшәп белем алучы мәктәп укучылары һәм мөгаллимәләр арасында үтә. Шушы конференцияны үткәрүдә ярдәм иткән бөтен дөнья татар конгресс җитәкчеләренә зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Һәр елны аларның ярдәмнәрен тоябыз. Шулай ук бүгенге конференциядә катнашучы һәм инде бүген катнаша алмады Иләс хәзрәтебезгә бик зур рәхмәт итәбез килә. Аллаһ Тәгалә бүген көндә менә шулай бергә җыелышырга шу мизгелне бар кылды. Ниндидер эшләрне йөкләп, шушы эшләрне башкарган мөмкинлек биреп безгә шушы күркәм дин әһелләре белән очрашырга насыйп итте. Чыгышында бай тарихлы Мәскәү авылында сакланып калган тарихи истәлекләр белән таныштырырга рөхсәт итегез. Элек-электән авылыбызны Ишмән иле йөрткәннәр, Ишмән сәүдәгәр һәм медицина үтәмешләр бездә туган. 1610 елда дөньяга килгән Ишмән нәселенең иң танылган вәкиле Габдулла Абдусалам улы Тәмешев 18-нче гасыр ахырында Текстиль мануфактурасына нигез салган Мәскәү авылында аларның бер кизим мамык, ике Китайка тукымасы өчен җиберләү биналары, су тегермәне булган һәм беренче гильдия малмыш сәүдәгенә әйләнгән. Ул вакытта инде Мәскәү авылы малмыш язына керә иде. Мәскәү авылы мәдрәсәсе тирә-якта дан тоткан мәдрәсәләрнең берсе булган. Анда шактый күрекле галимнәр гыйлем алганнар. 1900 еллар чигендә имамнарыбыз метрикаларын язганда үзләренең дине белемнәре, кайсы мәдрәсәдә укулары, мәсҗеднең салыну еллары, мәхәллә халкының саны турында мәгълүмат бирелгән битне тутырга тиеш булганнар. Мәдрәсә ачылу кин дигәндә 18-нче гасырның урталарына карый. Ул заманда аның мөдәррисе Габдулхамид бин Ан-Тунтари булган. Аның шәкерте Габдулла Тәмешев Мәскәү мәдрәсәсен матди яктан тәэмин итеп аны яшәткән. Аның хатыны бик гыйлем иясе Габдулнасир Курсавиның апасы Мәрхәбә Ибраһим кызы булган. Иң элек шушны билгеләп үтәргә кирәктер. Татарларда мәдрәсәләр тоту традициясе гасырлар аша килгән. Һәр татар авылында мәдрәсә булган. Һәр татар баласы шунда белем алган. Шул сәбәпле әлеге гасырларда башта кайбер халыкларда грамматик мәсьәләсе кискен булган чакта дагы
Татар авылларында яшәүче кешеләрнең күпчелеге укый яза белгән. Алай гына түгел, татар әдәбияты тарихы белән танышкан, хәтта түгел фәннәрне дә уңышлы үзләштергән. Әйтик, 18-19 гасырлардагы мәдрәсәләр төрле дәрәҗәләргә бүленеп, кайберләре башлангыч дини белем бирү белән шикләнсә, икенчеләре дөньяви белем алу үзәкләре вазифасын да башкарган. Шушы белем бирү йортларында дини укулар белән берлектән дөньяви фәннәр дә укытылган. Әйтик, Мәскәрә мәдрәсәсе мисалга китерсәк, биредә укыту программасында физика, астрономия, логика, матур язу күп фәннәр булган, хәтта җыр рәсем буенча да күнекмәләр бирелгән. Мәскәрә мәдрәсәсендә язылган шактый кул язмалар сакланып калган, күбесе 18-19 гасырларга карый. Мәдрәсәдә нәрсәгә өйрәткәннәр, нинди фәннәр укытканнар барысы турында сөйли бу язмалар. Мәдрәсә шәкертләре арасында гарәп теле, Коръән, Шәрхул Гакыйд, Шәрх фикә китаплары укылган, күчерелгән. Әл-Ялгыши, Әл-Систави, Әл-Казаклари, Әл-Оренбурги сүзләре монда кайсы авыллардан кайдан килеп белем алар турында хәбәр бирә. Шу кул язмалар хәтта архивлар да бирә алмаган мәгълүматны бирәләр. Мәдрәсәдә белем бирү системасы бик көчле булган. Шәкертләр гарәп, фарсы телләрен өйрәнгән. Кул язмаларын күбесе гарәп телендә, алар арасында дини риваятлар, шигырь әсәрләр, Габдулнасир Курсави, Шиһабетдин Мәрҗани хезмәтләреннән күчермәләр, гарәп теленнән имтихан сораулары да бар. Архив мәгълүматларына караганда, Мәскәү авылында 1791 елда таш мәчет салынган, аның мәдрәсә эшчәнлеге хакында мәгълүмат әле аңа кадәр 1765 елга карый. Бу вакытта авылда аерым бер низамга тәртипкә салынган белем бирү барышы инде оештырылган булган. Тарихи чыгынаклардан күренгәнчә 255 еллык мәдрәсәдә үткәрелгән дәреслекләр, күргәзмә сыйфатлар гамәлгә кертелгән. Шәкертләр дистәләгән дәреслек кулланмаларынан уңышлы файдаланганнар. Бу китаплар мәдрәсә китапханасына теркәлгән. Мәдрәсә диварларына зур хәрефләр белән тәртип кагыйдәләре язылып, беркетелгән булган. Тәртип бозучылар исә җәзага тартылган, әйтик, баскычтан йөгереп төшкән шәкерт 2 тиен штраф түләргә тиеш булган. Кыш көне үз киемен киеп тормыйча гына урамга чыккан өчен укучы шәкертләр 3 тиен күләмендә штраф түлгән. Әлбәттә, мондай җәзалар мәдрәсә шәкертләренең иминлек һәм сәламәтлеген кайгыртып билгеләнгән булган дип уйларга кирәк. Шәкертләрнең дәрес хәзерләү укудагы өлгешлеге гел игътибар үзәгендә булган. Гомумән шуны ассызыклап әйтергә кирәк. Шурыбызда халкыбыз дине белем алуга зур игътибар биргән, чөнки шәригать кануннарын белмәү хурлык булып саналган. Шуңа күрә мәдрәсәләрдә укырга килүчеләр бик күп булган. Мәскәрә мәдрәсәсенең алтын гасыры мөдәррис Мөхәммәд Рәхим бине Юсуф исеме белән бәйле, ул башта 3 ел дәвамында Мәскәрә мәдрәсәсен җитәкләгәннәр, 10 ел Дагыстанда укый. Кире Мәскәрәгә әйләнеп кайткач, Мөхәммәд Рәхим бине Юсуфны Вятка губерниясе Мамлюк уездының ахун итеп сайлар. Ул мәдрәсәдә фикъ, сулы фикъ, хадис, каләм һәм мантык гыйлемнәрен дәрес бирә. Нәкъ аның шырында Мәскәрә мәдрәсәсе бөтен Идел Урал төбәгендә танылган мәшһүр шәкертләрнең Габдулнасир Курсави, Кышкыр авылы Имам Мөхәммәд Рәси Якуб бине Яхия Фатих Амирханның бабасының атасы, Казандагы Иске Таш мәчетенең имамы Амирхан бине Габделманнан, Шиһабетдин Мәрҗаниның бабасы Субхан бине Габделкәрим Әл-Мәрҗани, Түнтәр имамы һәм Түнтәр мәдрәсә мөдәррисе Гали бине Сайфулла һәм үзенең Мәскәрә мәдрәсәсендәге дәвамчысы Габдулла бине Яхи Әл-Сиртуш атырга мөмкин. Соңгы итеп исемен атаган мөдәррис Габдулла бине Яхия Әл-Сиртуши Габдулнасир Курсави белән бергә Бохарада укыган. Шиһабетдин Мәрҗани аны югары бәйләгән. Каюм Насирның әтисе Мулла Габдулнасир Хусайин. Мәскәрә якынында Мәмәшир авылында туган Җамалетдин Бикташи, шулай ук Мәскәрә мәдрәсәсендә гыйлем алган шәхесләр. 1830-1880 еллар арасында Казанның Апанай, Галиев, Пишан базары, Борной, Ал-Мәчет мәхәлләләр башында менә Мәскәрә мәдрәсә шәкертләре торган. Һәрбер төбәктә, һәрбер авылда борынгы заманнарда динебезне күтәрүдә, динебезне таратуда зур эш керткән, саулыгын, байлыгын динебезне күтәрү өчен шәлләмәгән, үз акчаларына мәчет, мәдрәсәләр салдырып, халыкка дине белем биреп, Аллаһ кушканча яшәп, авыл халкына хезмәт иткән укымышлы галим кешеләр яшәгән. Андый кешеләр безнең Мәскәрәдә булган һәм вафатларыннан соң үзебезнең шәҗәрәтебезгә җирләнгәннәр. Районыбызның авылларында иң әвәлге, иң күп тупланган урын ташларыбыз әйтәс килә. Мәскәрә авылында ул 33 кабер ташыбыз бар. Авылыбыз гомумән татар тарихында мәгърифәт үзәге буларак абруйлы бер урын алып тора. Зираттагы ташлар да электе мәдәнилек, мәгърифәтлек ишендә узган тормышның көзгесе кебек. Ул ташларда Мәскәү авылын нигезләгән Ишман картлык дәвамчылары, үтәмешләр, нәселләр, аларның хатыннары, балалары, тарих һәм дин галиме Шиһабетдин Мәрҗани хезмәтләрендә телгә алынган мөдәррисләр, мәшһүр затлары Габдулла Яхи Әл-Сиртуши, Мөхлисулла Мәхсүтулла Каргави бәйле киң мәгълүмат теркәлгән. Инде кайбер ташларында күбесендә Коръәннән, хадисләрдән яшәеш һәм үлем турында изге гыйбарәләр яисә шундый истәлекле шигъри юллар да уелган. Үлем касадыр, һәркем ул касадан ишәр, кабер ишектер, һәркем ул ишектән керер. Шушы таш язмалар безнең татар мөселман халкыбызның шул тарихның чагылышы ул. Таш язма истәлекләрен кичектермичә барлап, өйрәнү мөмкинлек булганда укучыдан саклау изге бурычларның берсе. Чөнки бу кабер ташларында бабаларыбызның гази исемнәре уелган. Һәркемнең күңелендә иман беренче нәүбәттә ата-бабаларның изге рухларында ихтирамнан башлана.
Районыбыз зиратындагы бик борынгы истәлектәр ташлар, борынгы язмалар белгечләре, тарихчы галимнәребез, якташыбыз Ирек Хадиев, Раиф Мәрдәнов, Күпмара туган як өйрәнү музей директоры Ләбүдә дәүләт шәһәр тарафыннан өйрәнелеп, Таш язма истәлекләре дигән китап бастырылды. Бу хезмәтләр өчен бик зур рәхмәтебезне әйтәбез килә. Чыгышны тамамлап, безне хөрмәт итеп, ерак аралардан якын итеп килгән кунакларыбызга зур рәхмәт, шу күркәм чараларны әзерләүдә зур көч куйган Мәскәү урта мәктәбе, Мәскәү урта гомуми белем бирү мәктәбенең коллективына һәм балаларның иганәчеләргә Аллаһ Тәгаләнең чиксез рәхмәтләре җитсен иде. Бар эшләре зуң булып, кайгы хәсрәт күрмичә яшәгез мөхтәрәм кунакларыбыз. Фәнни гамәли конференция һәм Мәскәү укулары сезнең катнашыгызда дәвамлы булса дип әйтәс килә, тагы бер генә әйтәс килә. Инде хөрмәтле кунакларыбыз, менә күп кенә галимнәребезнең, олуг галимнәребезнең бөтен халаҗифетләре безнең шу Мәскәү авылына чыккан Салихҗан, Галифҗан Барудиларның халаҗифетләре, менә инде алар шушы Шигабетти Мәрҗәнинең халаҗифете шу Мәскәү төбәгә билгән шушы изге аналар дип әйтәс килә. Менә олуг галимнәребезнең хатыннары дип әйтик, инде шу авылыбызның бик горурлыклары. Шуннан да менә монда инде әби бабайларның инде олуг тәрбияләре, без дә моның белән горурланабыз. Тагы бер сүз әйтәс килә. Салихҗанның инде Галимҗан белән Салихҗан Барудины инде Волга өлкәсенә сөргөнгә җибәргәндә дәген Салихҗанның кызы Әминә Туташыбыз дип әйтик, 14 яшьлек кызыбыз менә декабристлар хатыннары күк әтимә авыр була дип әти сортына Волга өлкәсенә китте. Менә бик зур рәхмәт. Allah рәхмәте булсын. Бик зур рәхмәт. Яшь буынга милли тәрбия бирү, гасырлардан гасырларга күчеп килгән бәһәсе булмаган милли байлыгыбызны саклау, халыкка җиткерү өлкәсендә китапханәләр тиңе булмаган эш башкаралар. Әлеге хезмәтне олы җаваплылык туеп башкаруда Татарстан милли китапханәсенең роле зур. Зур горурлык белән тагын бер кунагыбызга сүз бирәсе килә. Мәктәбебезнең чыгарылыш укучысы, бүгенге көндә милли китапханәнең директор урынбасары вазифасын башкаручы Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Ирек Габделхай улы Хадиевка вакыт табып безнең белән очрашуга килүегез өчен бик зур рәхмәт. Рәхим итегез, сез сезгә. Рәхмәт, хәерле көн, хөрмәтле җәмәгать. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Менә безне каршы алганда һәммәбезнең диярлек күңелен җилкеткән бер күренеш күрсәттеләр. Сабантуйга бүләк җыю күренеше. Күкшел авылында аны бик үзенчәлекле итеп уздыралар. Аның исеме дә менә Сүрән сугу дип аталаймы? Сүрән янәшә генә авылларда да әле ул яулык җыю, сөлге җыю дип атала. Аларда бераз гына үзенчәлекле, аякларына итекләр кигәннәр иде игътибар иткән булсагыз. Әмма ничек кенә булса да егетләрнең, кызларның менә шушындый күренеш күрсәтүе безнең һәммәбезнең дә менә шушы халкыбызның иң зур рухи байлыкларының берсе булган Сабантуйлык көннәренә алып кайттаймы, күңелләрне җилкетте, өлкәнрәк кешеләрне яшьлекләренә кайтарды дигән кебек. Менә җегетләр бик матур җырлады. Бер-беребезне сагынышырбыз, чит җирләргә таралсак дибәйме? Белмим, мине сагынучылар юктыр дип әйтә алмыйм, бардыр инде ул. Но үзем бик сагынып кайтам инде мин туган якларга. Мин шушы Мәшкәр авылының күршесендә генә булган Мәмәшир авылыннан бу залга ел сайын бер җыелуны үзем өчен ниндидер бер ритуал кебек кабул итә башладым. Кереп утырам, президиум бу башта буламы, президиум теге башта буламы, җайлыгына урын алам да, тәрәзәдән авылыма карап утырам мин. Әнә Мәмәшир авылы күренеп тора, менә шуннан 2-3 кенә чакрым ул. 9-нчы һәм 10-нчы сыйныфларны шул авылдан көн сайын Мәшкәрәгә йөреп тәмамладык. Безгә бик зур гыйлем дә бирделәр, мондагы мөгаллимнәр, һәм бик зур күңел байлыгы да бирделәр. Чөнки үз авылыңда гына яшәп, үз авылыңда гына укып бер Казанда кайнап яшәү бер нәрсә, ә без монда тирә күршедән булган менә Күкшел, Мәшкәрә, Туйымбаш, Чуллы авылыннан җыелган егет-кызлар бергә җыелышып, бер-беребезне байытып дип әйтәсем килә инде, күңелләребезне менә әле бүгенге көндә дә классташлар белән аралашып, хәлләребезне белешеп яшибез. Ул безнең көндәлек тормышыбызны менә шулай күңелле итә, ямьле итә. Яшьлек хатирәләре белән яшәү ул инде күп кешеләргә, күбебезгә хас әйберләр.
Шуңа күрә тагын бер мәртәбә сөенеп, шатланып, куанып кайтуымны белдерәсем килә һәм чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Инде Мәчкәрәнең нинди тарихи авыл һәм бу төбәкләр нинди тарих төбәкләр икәнлеге турында сүз күп булды. Соңгы 10 елда дип әйтим микән, бәлки бераз кимрәктер, Күкмара районының бик күп авыллары тарихларына багышланган китаплар басылып чыкты. Әмма ул китапларның иң беренчесе барыбер безнең Мәмәшир авыл тарихына багышланган китап булгандыр. Ул бик аз гына тираж белән, гасырдан гасырга, буыннан буынга дигән исем белән Нурулла абый Шәрифуллинның авторлыгында безнең милли китапханә нәшриятында дөнья күргән иде. Ул китапны инде хәзер табу да бик кыен. Беренче карлыгач булгандыр, әмма аннан соң инде шактый ук саллы, бик төсле матур рәсемнәр белән яхшы кәгазьдә басылган, калын тышлыклы, каты тышлыклы китаплар бик күп дөнья күрде. Бу бик сөендерә торган, куандыра торган күренеш. Бигрәк тә менә мәктәптә укучы балалар үзләренең авылларының, төбәкләренең һәм үзләрен шушы авылда яшәгән шәхесләрнең үткәннәре белән, тарих белән кызыксына торган булсалар, шушы китапларга мөрәҗәгать итеп, тарихтан күп мәгълүматлар алалар. Һәм бу инде әлбәттә иң беренче чиратта милләтпәрвәрлекне, ватанпәрвәрлекне үзебезнең гаиләләребезгә, нәселләребезгә, авылларыбызга һәм районыбызга, төбәгебезгә булган мәхәббәт хисләрен яратуны тәрбияли торган китаплар. Менә Мәчкәрәнең дә, тагын үземнең авылны кыстыра Мәмәширнең дә әле менә шушындый калын булып, зур булып дөнья күргән тарих китаплары юк. Күрәсең, тагы да күбрәк, кызыклырак мәгълүматларның туплануын көтә торганбыздыр. Һәм моңа кадәр чыккан китапларны борынгы тарих өлеше бик үк зур булмаганын искәртеп үтә алам. Мөгаен менә бу авыллар шушы борынгы тарихның да күбрәк булып туплануын һәм материалның тагы да кызыклырак булып җыелуын көтә торганнардыр. Менә бүгенге җыеннарның да бигрәк тә мәктәп укучыларының менә шушы эшкә җәлеп ителүе киләчәктә шушы төбәк тарихларына багышланган китапларның менә шундый бай мәгълүматлы булып дөнья күрүенә тәэсир итәр дип уйлыйм мин. Чөнки алар изләнәләр, алар укыйлар, алар интернетта йөзәләр, алар архив материалларына да мөрәҗәгать итә. Алар безнең кебек азмы күпме тарих белән кызыксынучы кешеләрне дә мәшәкатьләп борчып торалар. Без аңа шат кына әлбәттә. Шуңа күрә әйткәнемчә, киләчәктә дөнья күрәчәк менә шушы Мәчкәрә авылы тарихы китабы ул үзенең күп мәгълүматлылыгы белән һәм зур масштаблы, киң географик масштабны кулачлавы белән дә аерылып торыр. Чөнки ачык һавадагы музей дип тә атыйбыз без Мәчкәрә авылын. Монда әле безнең борынгы тарихыбызны чагылдырган архитектура истәлекләре дә һәм инде менә Мөнир хәзрәт әйтеп үткәнчә эпиграфика истәлекләре шактый күп саклана. Алар бик тырышып аларны саклыйлар. Менә күреп тордыгыз, Мөнир хәзрәт үзе үз куллары белән һәрбер кабер ташын махсус эремәләр белән эшкәртеп, аларның тагы да узак елларга сакланышын тәэмин итеп йөри. Аннары менә мәчеттә бара торган реставрация эшләре ул район хакимиятенең зур тырышлыгы белән алып барыла. Бүгенге көндә шулай ук алга таба безнең менә бу тарихи истәлекләребезнең узак елларга саклануын тәэмин итәр дип уйлыйм. Бер Мәчкәрә авылы турында гына сүз алып барсак та, без монда килгән кунаклар әйме рәхмәт әйтеп тә һәм теге шушы төбәкне, шушы авылны данлап та, дәрәҗәсен күтәреп тә, танытырга теләп тә, шул турыда күбрәк сүз алып барабыз. Әмма монда бит безнең бөтен районнан җыелган мәктәп укучылары бар, шулай бит инде. Аларның һәммәсенә үзләренең туган авыллары газиз, якын, бик менә өлкәнрәк кешеләр дип әйтим инде. Безгә әле бәлки күпмедер дәрәҗәдә сезнең бүгенге чыгышларыгызны бәяләргә дә туры килер, хуплау сүзләре, мактау сүзләре дә әйтергә туры килер. Бик күңел шуны теләп тора, әйтәсебез килеп тора, мактау сүзләрендә сезгә шын күңелдән хуплыйбыз бу эшегезне. Һәрберегез үзегезнең иң беренче гаиләгез тарихын, нәселегез тарихын өйрәнүдән башлап, авылыгызның, мәктәпләрегезнең, аннары узак еллар буе авылыгызда яшәп килгән колхозларның тарихын җентекләп өйрәнсәгез, ул бер дә начар күренеш булмас. Һәм алга таба сезнең менә шушы
күркәм матур изге эшегездә мин бары тик уңышлар гына телим. Алга таба менә бу фәнни җыеннар зур уңыш белән узар һәм киләчәктә тагын шушындый матур очрашулар насыйп булыр дип уйлыйм. Шактый узак еллардан бирле üstümdə əmanət булган bir әйбер йөргән икән. Каядыр алып куйганмын да, онытканмын дисәм дә ярый, әле күптән түгел генә казып чыгардым. Менә шундый бер китап ул. Авторы Нурания Көбәш дигән, Мутантлар дип аталган китап. Аз гына тираж белән дөнья күргән, әмма бик кызыклы китап. Иң кызыгы авторның бүләк язмасы белән бу. Мәшкәрә мәктәбе музеена барыгызга да исәнлек, саулык, иминлек теләп, автордан шушы мәктәптә 1965-1969 елларда укыткан Төхбәтуллина Мифтахова Нурания Гариф кызыннан. Шактый узак еллар миндә йөргән, гафу үтенәм әлбәттә. Мин моны әллә кайчан инде Мәшкәрә музеена тапшырырга тиеш булганмындыр. Әмма Илнас Максумович музейыгызда лайыклы урын алсын иде бу китап һәм кызыксынучылар укып танышсагыз, бик матур, бик күңелле әдәби китап укытучылар тормышына багышланган. Менә үстемнән йөк төште. Рәхмәт бик зур. Бүгенге конференциянең, Мәшкәрә укуларының эшендә зур уңышлар телим һәммәгезгә. Кунак булып килгән кешеләргә дә бик зур рәхмәт. Исән сау йөрегез юлларыгызда һәм бүгенге укучыларга теләшкычлары каушамыйча үзләренең белемнәрен, сөйләүләрен, җиткерүләрен һәм алга таба да шушы эшләрен дәвам итүдә уңышлар телим. Ә инде бу бәяләүче экспертлар булабызмы, жюри булабызмы, дөрес итеп, гадел итеп бәяләүне теләп калам. Зур рәхмәт игътибарыгызга. Ирек абый, бик зур рәхмәт. Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәтенең президиумы әгъзасы, ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан мәдрәсәсе Балташ бүлеге мөдире, Мөнир хәзрәт дөрес әйтәмме? Рашид хәзрәт, Рамил хәзрәт, гафу итегез, сүзне сезгә бирәбез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле укытучылар, хөрмәтле балалар. Инде мин бүген шушы мөдиребез, шәхсән үземнең яраткан остазыбыз, шушы ислам динен кабул итүгә 1000 ел эчендә Казан югары мөселман мәдрәсәсе Иләс хәзрәт Җиһан исеменнән сезгә олы сәлам җиткерәм. Иләс хәзрәт гафу итенде. Инде шушы безнең һамында Иләсгә төзелеш белән, инде безнең шушы мәдрәсәбез яңа проекты төзү белән мәсьәләсе буенча зур җыелыш булырга тиеш бүген. Шуның сәбәпле Иләсгә катнаша алмады. Һәм да инде миңа шушы Балташ бүлеге мөдире буларак биредә катнашырга кушты һәм сәлам җиткерә кушты. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Инде хөрмәтле шушы конференция оештыручылар, инде Мөнир хәзрәт шушы Мәшкәрә укулары турында әйткәч, мин хәзер яңа нинди форматта барам икән дип менә әле бүген күргәч, аеруча рәхмәт Илфат Ильясович. Менә бу эстафетаны алып, менә монда Кукмара Мәшкәрә авылында гына түгел, Кукмара районында гына түгел, районнар арасында мәктәп балаларын җыеп, менә шундый Мәшкәрә мәрҗәннәре дигән конференция оештырып җибәрү, һәм бу чыннан мин күрәм, буның киләчәге бар. Чыннан да мәдрәсә, мәчет ул бина белән генә түгел, аның укучылары белән, аңа йөрүчеләре белән ул бай. Һәм чыннан да менә шушы Мәшкәрә мәчете турында, тарихы турында безгә инде хасатан мөдиребез Иләс хәзрәт, Мөнир хәзрәтне һаманда теге утын үстәп Мөнир хәзрәткә әйтә, Мөнир хәзрәт монда бу конференция, бу башка конференция оештырып әйт инде. Башкарылган хезмәт инде безнең мәдрәсәбез 1000 еллык мәдрәсә, кыскача әйткәндә, ул инде безнең 90 елдан соң ачылган иң беренче мәдрәсә, һәм аның инде 30 елдан артык аның хәзер тарихы бар, 90 елдан соң. Һәм бүгенге көндә Аллаһка шөкер, җумһуриятебез тарафыннан, ил тарафыннан милли компонентка, безнең татар гырыфына зур игътибар бирелә башлады, Аллаһка шөкер. Әмма шуны әйтәсе килә, менә безнең егетләребез, шәкертләребез күрәсе әйтендә, бу инде монда килгән бәйрәм формасы түгел, алар көндәлек шушындай татар милли
формасында белем алалар, һәм мин үзем шушы мәдрәсәнең шәкерте буларак 99 елдан да укырга кирдем, һәм 99 елда шушы форма мугаллимнәрдә һәм шәкертләрдә бар иде. Ягъни бу сыйфат мәдрәсәнең 30 ел электән үк милләтебез өчен янып йөргән Исхак хәзрәт Лутфуллин, Ильяс хәзрәт Җиһаншин, әйме һәм Ильяска туплаган шушы мугаллимнәр шушы 30 ел дәвамында шушы бер тәртипне алып бара. Шуңа күрә бу әле хәзерге чыккан милли төсмергә ил тарафыннан игътибар итү сәбәпле чыккан формулар түгел, бу инде безнең аеруча күптәннән булган төп асылы. Һәм иң төп икенче асылы ул да булса безнең мәдрәсәбез һәр вакытта да татар теленә дәрес бирелә. Безнең кичке бүлектә дә читтән торып укучы шәкертләр дә алар инде ике тел өйрәнә. Беренчесе гарәп теле, икенчесе татар теле өйрәнә. Әйме? Ягъни дәресләр, менә мин үзем хасатан гакыйда дәресен, анда фикъ дәресе буламы, кайсы дәрес булмасын, барысы да татар телендә бирелә. Аңламаса, өстәмә русча тәрҗемә бирәбез һәм нәтиҗәдә безнең инде шул менә Балташ бүлегендә дә безнең менә күрше менә Малмыждан килеп белем алучылар бар әйбит инде. Алар 4нче курсын бетергән вакытта инде татар телен әле авырдан белгән кешеләр инде татар телендә ныгытып өйрәнеп чыгалар. Шуңа күрә инде менә монда безнең укучылар да утырышлар бит инде менә безнең шәкертләребез 9-ны бетергән егетләр мәдрәсәгә кергәннәр, инде сезне шулай шушы безнең мәдрәсәбезгә көтеп калабыз, чөнки мәдрәсәбез ул инде безнең Кузнеца кадров дип урысча әйтәбез, әйме? Ильяс хәзрәткә Рәсәйнең төрле төбәгеннән шалтыраталар, хәзрәт безгә имам җибәр дип. Имамны татар авылыннан, татарча сөйләшкән егетләрдән тәрбияләү әлбәттә ул күп отышлы. Шуңа күрә шу мәдрәсәбезгә инде без ала берсә егетләребездән чыгыш ясар, ала берсә татар теленнән, шигърият ягыннан да бүтән яктан инде безнең шәкертләребез һөнәр ягыннан да инде шушы белемнәрен алалар. Аллаһка шөкер. Һәм дә инде төгәләп үзем фикермен төгәләп китерәсем килә. Инде мин Балташ бүлеге җитәкчесе булар һәм менә Балташ Җәлил хәзрәтнең ярдәмчесе буларак инде менә Илфат Ильясович, менә безнең инде монда Балташ районыннан Шишәңгәр мәктәбе әйтәме? Катнаша. Инде менә Риан Камилович белән тагын бер фикерләшебез дә, киләсе очрашуда Алла берсә, без инде күрше якын булган Шишәңгәр мәктәбе һәм дә шул вакытта инде безнең Түнтәр мәктәбеннән менә безнең Түнтәрләр үзләренең менә мәшкәрен өйрәнгән кебек әйбит инде, үзләренең тарихын да өйрәнеп, менә Шишәңгәрләр дә анда менә безнең музейбызда Шәмсетдин хәзрәтнең Милли мәгърифәт музейында Балташта әйбит инде, аның турында тарихы бар, безнең әйбит инде, бөек шәхес булган имамнар, менә шуннан да менә шушы конференция нәтиҗәсендә үзебезнең авылларыбызда булган шундый мәгърифәтче шәхесләребезне өйрәнсәк, бу чыннан да бик отышлы һәм бик дөрес, яхшы бу проект булган. Аллаһ Тәгалә шушы эшчәнлекне тагын да җәелдереп, матурышка насыйп булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Аллаһ разы булсын. Салам алейкум. Бик зур рәхмәт чыгышыгызга. Без аларга аерым сүз бирәбез икенче өлештә дигән идек. Хәзер үкме? Әйдәгез алса рәхим итегез. Әйе. Котлау тәбриктәү өлешендә аларның чыгышларын куйган идек без. Габдулла Тукай, дусларга бер сүз. Менә дуслар, мин сезләргә бер сүз сөйлим. Йосуф Якуб китабының көен көйлим. Ошбу милләт йыртыгының җыен җыйлим. Җибем кара, инем каләм булсын имди. Эй кардәшләр, кул тотышып алга барыйк. Башка милләтләрнең хәлен карап карыйк. Мәдәният мәйданында урын алыйк. Йыгыла тора, алга таба атлык имди. Гыйлем булмас хайваннарга без охшамыйк. Тырыш мактан, тормаш мактан һич бушамыйк. Диңгез якасында турып, без сусамыйк. Хөрриятнең диңгезләре ташый имди. Чиновниклар безнең канны бик күп имди. Имәлмәсләр җитәр инде. Мәзлумнәргә якты нурлы көннәр килде. Азатлыкның кыяшы тугды имди. Һәр милләтләр максудларын хасил итә. Депутатлар ясап Петербургка китә. Инде нәүбәт без бишараларга җитә. Җыелып депутатлар сайлык имди.
Bizde күзе ашык кешеләр дә бардыр. Бу заманда гафилләргә дөнья тарdır. Бу хөррият манифесты государьдыр. Кадерен белеп кирәкләрне сорыйк инде. Бу эшләрдә зәхмәтләмик муллаларны. Дин эшендә башчы иттек без аларны. Яхшы булыр тапшырсак без дөньяларны, образауны егетләргә тамам инде. Барып кирик хөрриятның кычагына, тараккыйның күкләренә, ышмагына. Бу егетләр безне дөнья ышмагына кулдан тутып җиткәлиләр, белен инде. Subhanallah, bitmese yarar idi дип тыңлысы килеп торды. Бик зур рәхмәт. Бу менә иң тәмле җирендә üzülгән төш кебек булып торсын. Хәзергә шулай бит. Дәвам итәрбез Аллаһ ризалыгы белән. Менә Хайман кайсы төштә калганны да белмим инде. Сезне тагын бер мәртәбәле кунагыбызга бирәсебез килә. Татарстан Республикасы Мөселманнар Шурасы рәисе Ойрат хәзрәт Әюпов урынына сез килдегез бит абыйма. Сезне таныштырып китим әле. Гобәев Элмурза Хаҗи. Рәхим итегез. Bismillahirrahmanirrahim. Hürmetli din kardeşlerimiz, sizge Allah Teala'nın en uluk selamı bilen selamlayım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Ayrat Hazret Ayupov bu yıl 4 tapkır operasyon geçirdi. Şuna göre rehabilitasyon üte devalana. Şuna göre kile almadı. Anın da selamını kabul edip alırız. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kukmarazi'yi min 60 yıllar ahırından beri anın kişilerine hürmet bilen yaşayayım. Çünkü sizin yaktaşınız Ahmetov isimli ana halörcük Müslüman yanındaydı. Biz anın bilen sabaktaş bulduk. Tetiş Ağul Hocalığı Teknikumunda birge yaşadık. Şuna göre Kukmara halkının bir mülayim, mine şulay ilgilikli, itaatli bulun, min küpten inanıp yaşayayım. Şuna göre şakırığız için bir zor rahmet. Aksakallar Şurası indi bu yılgısı sınғы yılda mekteplerde, mektepkeşe учрежденияларда halal rızık bulduru turun üstünde işledi. Şulay yok Tatar tilin bulduru yuvarı okuyurlarında, Tatar tilin bulduru turunda Tatar bölükleri. Gerçi ben özümde 90'lı yıllar başında Medicina Üniversitesi'nde kafedra açıp Tatar tilini okuduğunu uyuşturgan edek. Şuna göre Aksakallar Şurası mene şu iki yönelişte hazır işleyindi. Ayrat Hazretini küpler bileyindi. Bir abruylu kişi Respublikada. Anı hatta Respublikası kişileri de küpten tanıp bileler. Mene bugünkü 50 minimaldan şığız yaşalısı şekirtinin simbolikski buldu mene şığısı da. Demek Aksakallar kileşek buğunga üzlerinin istafetasını tafsırıga teyisler. Şuna göre mine bu ülkede halal rızık bulduru hem Tatar tilini okudu. Bunca mine İlfat Efendi hem Radif Hazret bir zor hizmet koydular. Respublikada birinci olarak rayonumuzda halal rızık buldurunu uyuşturdular. Alarga bir zor rahmet bunun için. Hem devam edip bugünkü meclisini uyuşturgan mektep direktörü bizning İlnaz Maksumuluna min Aksakallar Şurası reisinin fatını okup gitmekçi bulam. Hürmetli İlnaz Maksumulu, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Tataristan Respublikası Müslümanları Dini Nezaretinin Aksakallar Şurası isiminden sizge hem mektebiniz okuşularınızga dinimiz üsesine kırtken zor hizmetleriniz için ihlastan ulu rahmetimni bildirem. Hem Tataristan Dini Nezaretinden Aksakallar Şurası reisi Ayrat Hazret Ayupov. Bunda Türkistan'ın zorak vaktinizni alıp
тагын бер тапкыр чакыруыгыз өчен рәхмәт. Менә шушы тагын бер нәрсә генә әйтәсем килә. Күбегезнең ишеткәнегез бардыр, вәгазь вакытында хәзрәтләр мәчеттә әйтәләр. Безгә дугачылар булып калсыннар диләр. Менә бу балаларга, менә бу эстафетаны тапшыру дугачылар булып калсыннар өчен эшләнелә. Ә ул дугачылар булу ул күтәреп бит сиберү генә түгел. Дуга уку гына түгел, ул бик күләмле, бик мәгънәле әйбер. Шуңа күрә ул турыда мин күп сөйләп тормыйм. Күпләрегез хәзер интернетта менә дуганың нәрсә икәнен ачып укысагыз белә. Рәхмәт сезгә, уңышлар конференциясендә. Рәхмәт. Сүзебезне Татар иҗтимагый оешмалар белән эшләүче комитетның баш референты Зайнуллин Баязит Эркаил улы дәвам итә. Рәхим итегез. Атаны неудачный сайлагансыз инде, конечно. Ассаламу алейкум. Мөхтәрәм милләттәшләр, мөхтәрәм мәшкәрәм мәрҗәннәре, республика күләм фәнни-гамәли конференцияда катнашучылар. Сезне беренче чираттан бөтен дөньяда Татар конгрессы милли шура рәисе, Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Василий Габдыгаязов улы Шейхразиев һәм бөтен дөнья Татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Фәнис улы Шакиров исеменнән бу конференция уңайыннан ихлас күңелдән котлыйм. Оештыручыларга олуг рәхмәтләремне белдерәм. Әлеге укулар, мәшкәрә укулары татар милләтенең шәхесләрен таныту һәм искә алу хәтеребезне яңартып тору һәм татар халкының рухи көче булган ислам динен, гырыф-гадәтләребезне саклау һәм яшь буыннарга җиткерү чарасы булып тора. Революция кадәр мәшкәрә авылы Россиядән иң зурларының берсе мөселман мәгариф учаклары булып торган. Мәдрәсәдә атаклы дин галимнәре һәм җәмәгать эшлекләре белем алган һәм эшләгән, алар арасында тарихчы галим Хөсәен Әмирхан, татар мәдәнияте һәм иҗтимагый фикер тарихында урын тотучы күренекле галим Шәһбәдин Мәрҗани, бабасы Сөбхан бине Габделкарим Мәрҗани, атаклы фикер иясе һәм дин белгече Габделнасир Курсави, шулай ук данлыклы Үтәмшевләр нәселе дә бар һәм тагын бик күп шәхесләр. Бүген алар турында күбрәк белербез, Алла боерса. Мондагы мирасны, мондагы яшәүче шәхесләр турында хатирә истәлекләрне киләчәк буыннарга тапшыру безнең бурычыбыз. Мөнир хәзрәт, Радиф хәзрәт, Илмир әфәнде һәм әлеге чараны оештыручылар бу башкарылган хезмәтегез өчен сезгә рәхмәт яусын. Аллага шөкер, узган мәшкәрә укулары инде бу эштә бик алга барганнар һәм дан тотучы укулар, бу мәшкәрә мәрҗәннәре шул укуларның дәвамчысы һәм терәге булып торсын иде. Алга таба милләтебезнең якты киләчәге өчен берләшеп, динебезне һәм ана телебезне онытмыйча, уртак матур гамәлләр кылып, уңышыбызларга сиенеп, күтәренке рух белән яшәргә насыйп булсын. Әлеге җыен даими уздырылып торсын һәм озын гомерле булсын, халкыбызны берләштерүдә үз өлешен китерсен иде. Һәм инде катнашучыларга бу конференцияда төрле районнардан килүчеләргә конференциядан тәҗрибә туплап, яңа идеялар белән, яңа фикерләр белән үз иләренә кайтырга насыйп булсын һәм бу конференция уңышлы булсын иде. Рәхмәт. Һәм форсаттан файдаланып, бөтен дөнья татар конгрессы рәхмәт хатларын тапшырмакчы идек. Милләтебез алдындагы олы хезмәтләрегезне искә алып, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гырыф-гадәтләрен саклап калуда башкарган зур эшегез өчен бөтен дөнья татар конгрессы сезгә зур рәхмәтләрен белдерә һәм киләчәктә дә уңышларга ирешерсез дип ышана Гатина Альфия Исмагыйль кызы.
Һәм шундый ук рәхмәт хаты Рахимова Таңсылу Азат кызына. Рәхмәт olsun. Татар кызын башта күрәбез, башта ишетәбез, аннары гына күрәбез, шулпыларын шылтыратып килде, күрдегезме? Бүгенге көндә Бурынғы бабаларыбыздан мирас булып калган байлык, гырыф-гадәтләребезне, милли йолаларыбызны өйрәнү, саклап калу, буыннан буынга тапшыруны үзебезнең бурычыбыз дип саныйбыз. Бар йөрәге белән милләтен яратучы, аның киләчәге, гырыф-гадәтләре, йолалары өчен янып киеп яшәүче райондашыбыз, бөтен дөнья татар хатын-кызларының ак калфак иҗтимагый оешмасының Кукмара төбәге татар хатын-кызларының ак калфак оешмасы җитәкчесе Җиһаншина Зөмәрә Нихат кызы. Бүген бездә кунакта. Рәхим итегез. Исәнмесез, шушы Мәшкәрә бер-җәннәре чарасында катнашучы кунаклар, хөрмәтле мәктәп коллективы, кадерле укучылар. Менә бүгенге зур, моны мин бәйрәм дә дидем, зур чара белән сезне котлыйм. Бөтен дөнья татар хатын-кызларының ак калфак оешмасыннан шәхсән Кадрия Рәисовнан, аның җитәкчесеннән сезгә зур сәламнәр тапшырам. Шулай ук Кукмара ак калфак оешмасыннан да шушындый сәламнәремне юллыйм сезгә. Бу ак калфак оешмасы, безнең Кукмара ак калфак оешмасы оешканга быел 10 ел юбилей елы. Инде 10 ел буена оешма шушы телебезне саклауда, үстерүдә, гырыф-гадәтләребезне кире кайтаруда, яшь буынга кире кайтаруда, яшь буын белән эшләүгә, һәм инде шулай ук дини оешмалар белән эшләп, менә шушы дини, дөньяви тәрбия бирүдә үзенең өлешен кертергә тырыша. Һәм менә бүген яңгыраган җитәкчеләр тарафыннан да дин белән дөньявилыкның бергә тәрбия бирергә кирәк дигән фикерләре, менә бу күптән көтелгән фикерләр иде. Бик матур шушындый мисаллар да бар республикабызда, аннан читтә дә бик әйбәт күренеш. Без үзебез дә менә шушылай итеп бергә эшлибез. Бик җиңел була итеп эшләгәндә, чөнки телебезне дә, милләтебезне дә диннән башка, аерым гына дин башка, дөньяви фәннәр, яклар башка тәрбия дип тәрбияләп булмый. Бары тик бергәләп эшләгәндә генә чын милли татар балаларын, татар дөньясын тәрбияләп була дип уйлыйм мин үземдә. Ак калфак оешмасында шәхесләрне өйрәнүгә моннан 2 ел элек эш башланды. Һәм шушы юнәлештә инде безнең районыбызда да шәхесләрне өйрәнү буенча эш акырындап бара. Менә буның матур мисалы инде Мәшкәрәдә күренә. Чөнки үзебезнең шундый күренекле шәхесләребезне өйрәнмичә торып, алар аша, алар үрнәгендә балаларга тәрбия бирмәсәк, безнең тәрбия күпкә кайтышрак булыр иде. Менә шушы шәхесләребезгә карап, аларның тормышларын өйрәнеп, алар ничек итеп максатларына ирешкәннәр, шуларның юлларын өйрәнеп, шушыны үрнәк итеп алсалар балаларыбыз, бу бик әйбәт нәрсә. Менә бу Мәшкәрә төбәгендә шәхесләргә искиткеч бай. Ул инде Россия күләмендә генә түгел, дөнья күләм шәхесләргә бай авыл. Шуңа күрә менә бу бүгенге чара бик вакытлы, бик әйбәт чара. Һәм инде шуңа күрә сүзне кыска тотып чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Катнашучылар, балалар, сезнең барыгызга да каушамыйча матур итеп чыгыш ясауыгызны телим. Һәм инде бүгенге менә җыелган бүгенге чыгышлар бик зур байлык булып Мәшкәрәдә калыр, һәм юллары китап та булып чыгар дип ышанам. Киләчәктә дә барыгызга да шушы юнәлештә бик зур уңышлар телим. Сәламәтлек. Хуҗалыклары җирле халыкны эш белән тәэмин итүчеләр. Эш булса, авылның киләчәге бар дигән сүз. Бүгенге чарада безнең мәктәбебезне тәмамлап, үзенең хезмәт юлын авыл хуҗалыгы белән бәйләгән фермер хуҗалыгы җитәкчесе, безнең мәктәбебезнең төп иганәчесе, әти-әниләр комитеты рәисе Сафиуллин Раниф Габидулла улы да катнаша. Раниф абый, 1-2 сүз, сәламләү сүзе өчен сүзне сезгә бирәбез.
Assalamu alaikum. Hürmetli konaklar, hürmetli prezidium, hürmetli kollegalar. Kollegalar diye aytamen de men тоже şuшы мәктәпне укып бетергәч, армия сафларында хезмәт итеп кайткач, 1 ел шушы мәктәптә военрук булып эшләдем. Аннан соң инде фермер хуҗалыгын башлап җибәрдек. Без мәктәп белән бик тыгыз эшлибез инде. Мәктәпне мин әти-әниләр комитеты рәисе буларак инде төшеп, шушы мәктәпкә килеп карап йөрим инде. Мәктәп һәр вакытта чиста, ашарга тәмле, бөтен яктан да әйбәт, Аллага шөкер. Кичкенә генә инде шушы авылның төзеклегенә чынлап та кичкенә генә булса да өлеш кертергә тырышабыз инде. Менә күргәнсездер инде Күкшел авылы зираты каршына Рамил хәзрәт белән киңәшләшеп, аннан рөхсәт алып инде бик матур гына памятник шикелле ясап куйдык. Аннары үзебез инде үземнең инициатива белән булды инде ул. Зәлифә чишмәсе эшләттек. Хәзер инде менә бүгенге көндә ремонт эшләре алып барабыз анда. Байтак кына суммага инде. Рауя Абдуловна дан рөхсәт алып инде элегрәк инде Күкшел авылында менә шундый традиция кертеп җибәрдем. Кыш көне, кышкы сабантуй дип атала инде ул. Рауя Абдуловна аны ачып башлап җибәрә. Балаларның кышкы каникулында өйдә ятмасын өчен инде чыгып шунда катукта уйныйлар, плов, чәй, кыймак, төрле уеннар. Һәрбер килгән балага инде бүләк, кичке салюты, концерты, бөтенесе шундый матур күңелле чара оештырдык инде. Конференция килгәндә инде бу конференция дәвамлы, гомерле булсын. Чакыруыгыз өчен рәхмәт. Сау булыгыз. Секция эшләренә инде ялыктырмыйк дип бераз гына кыскартабыз. Без Мәшкәрә мәрҗәннәре фәнни гамәли конференциясенең бер секциясен үз эшчәнлеген бөек кыргыз язучысы Шыңгыл Тырыкул улы Айтматовның әсәрләрен сәнгатьле сөйләүчеләргә багышладык. Бу турыда безнең рус теле укытучысының чыгышы бар иде. Ул үземнең секциядә әйтеп китәрмен дип әйтә. Шуңа күрә хәзер сөйләүчеләрнең яңадан килгән кунакларның әйтергә фикерләре булмаса, без күчәбез секция эшенә, өлешенә. Безнең 5 секциядә эш башлана. Менә иң түрдә җитәкчеләр анда сезне хәзер каршы алачаклар. Иң түрдә безнең этнография секциясе. Үзегезнең укучыларыгыз белән шунда рәхим итерсез. Анда икенче кабинет, безнең химия кабинеты. Ул кабинетта мөгаллимнәребезне үзләренең тәҗрибәләрен уртаклашырга чакырабыз. 3нче секция барачак актлар залына, анда безнең Шыңгыз Айтматов әсәрләрен сәнгатьле сөйләүчеләр анда булачак. Аннан соң без киләбез менә монда бер секция эшен дәвам итәчәк. Бу кабинетта монда безнең ачык һавадагы музей секциясе эшләячәк. Һәм менә рус теле кабинетында безнең җыелалар күңел җәүһәрләрен барлаучылар. Барыгызга да уңышлар телим. Чыгыш ясаучыларга аерым рәхмәт. Әйдәгез, зур эшләргә рәхим итегез. Каждый цвет, каждый орнамент о чем-то говорит. Наш фольклорный ансамбль «Небожок».
Вот уже 3-й год я являюсь участником этого ансамбля. И когда мы собираемся с участниками ансамбля, мы не только изучаем танцы и песни, но мы узнаем много о жизни, о быте, о празднике, играми, танцами и запевами. Мы можем делиться всем самым главным – национальным богатством. Lakin şöptür milletsen ülkesi meni üzerine topmadı. Koyda okuya şahımızını, şöyle. Meni bir de uylamadım, bir de uylamadım diyen ki, uyuyum uzun şey, benim de yan koşu kiler bir köpeklik gibi. Lakin diler bu şuşlar onlarda, o zaman Avul tarixi izləri buylab Divatalar. Rəxim edib Beşkere avulu Respublikanın Xəmir rayonunun ən tünyak şekildə ornaşqan. Bunun realizaya Kukmara rayonunun Malmış, Nıqrat alanı şəhərləri 30-35 kilometr şaması iraqlıqda ornaşqanlar. Qapqara ormanlar bilə qaplanğan Məşkələ avulu ornuna ən birinci Finugor qabilələri kilib ornaşqan digən Foraz yaşı. Onların ileri Torun boyunda ornaşqan digən sözlər var.
Алар башта балыкчылык һәм аучылык белән шөгыльләнгәннәр. Ярым зимәк өйләрдә торганнар. Соңыннан инде терлек туар асрый башлаганнар. Ләкин алар яши торган урында яшәү бик куркыныч булган. Шуңа күрә алар үзләренең нигезләрен ташлап, безнең Мәшкәрә авылына килеп урнашканнар. Мәсәлән, авылның Болын эше урамында Орлар зираты дигән урын бар. Һәм кызганычка каршы ул урын инде сакланмаган, ләкин без аның шунда безнең Болын эше урамында урнашкан икәнлеген беләбез. Ул шулардан Кортлык янындагы инеш буйларында кап-кара урманнар булган. Һәм анда аюлар күрүе урамга ишетелгән. Шуңа күрә бу урыннарны Шыгай эше яки Кара урман эше дип йөрткәннәр. Шуңа да без шушы урамны хәзер дә Шыгай урамы дип йөртәбез. Әннәре элек-электән Күкмара районындагы Мәшкәрә авылын Ишмән дип йөрткәннәр. Моны татарның күренекле мәгърифәтчесе һәм тарихчысы Шиһабетдин Мәҗнүни үзенең китабында язып калдырган була. Мәшкәрә сүзе инде үзе маскар, мариларның маскар сүзеннән килеп чыккан. Ул аю дигән мәгънәдә. Димәк, безнең авылыбызда аюлар аз булмаган. Һәм шуңа күрә Мәшкәрәнең исеме дә аюлар белән бәйле булып киреп калган. Бербаш авылыннан Ишмән исемле кеше хайваннарын һәм йорт җирләре белән авылдан чыгып китеп яши башлаган. Бераздан соң Бербаш авылында җир аз булу сәбәпле ул Мәшкәрәгә килеп урнашкан. Бербаш авылының мәчетен сүтеп, бүрәнә һәм агачларын Мәшкәрәгә күчергән. Бераздан соң Туймәш бине Туйкә исемле кеше ул мәчетне Бербаш авылына яңадан кайтарып, авыл халкына һәм иманнарына биргән. 1610 елда дөньяга килгән Ишмән Туктарулы Бербаштан Мәшкәрәгә килеп йорт сала. Бербашка исә алар 17нче гасырда Касым ханга юкка чыгарылгач кайткан булалар. Туктаргали Бербаш авылы зиратына күмелгән. Кабердәге дата 1675 ел. Аннары бер хәбәргә караганда Үтәмешнең Ишмәннең 7 улы булган дигән хәбәр бар. Аларның исемләре Гает, Габдисәләм, Габделмәннән, Сәгыйд Бәшир, Нәзир, Үтәмеш булган. Инде икенче хәбәргә карасак, Ишмәннең 2 генә улы булган. Аларның исемләре Гает һәм Үтәмеш булган. Үтәмештән инде Габдисәләм, Мөхәммәд Рәхим һәм Габдулла туган. Мәшкәрә авылында татарлар яши башлау Бербаш авылына килеп торучы Туктаргали һәм аның улы Ишмән исемләре белән бәйле дип без инде әйткән идек. Әле хәзердә руслар Мәшкәрәне Ишмениева, әммалар Ишмениал дип йөртәләр. Туктаргали белән Ишмән яңа урамга килеп нигез коруга, Яңгул авылында яшәгән татарлар безнең авылга килеп урнашкан дигән фораз булган. Чөнки Яңгулдагы зират хәзерге көндә сакланган һәм хәтта анда ул заманның күренекле шәхесе Мулла Ибраһим бине Хуҗаның әтисе җирләнгән була. Халык бу җирдә изгеләр бик күп күмелгән дип әйтәләр. Һәм шуңа күрә бу зиратның исеме Изгеләр зираты дип аталган. Сез ул зиратны слайдларда күрәсез. Мәшкәрәдә ширмешләрнең һәм арларның бер өлеше татарлашкан булулары бик мөмкин. Мәшкәрәдә кайчандыр Шәйхетдин, Хөснетдин кушаматлы кешеләр булган диләр. Әйтүләре буенча, аларның бабалары ислам диненә күчкән булганнар. Алдарак ул чорларда халыклар күчеп йөргән диелгән иде. Галимнәр моны төп 2 сәбәп белән аңлаталар: ирекле рәвештә һәм мәҗбүри китү. Мәшкәрә авылы мисалында без шуны күрәбез инде. Явыз Иван Казан ханлыгын җимергән, шукынырга теләмәгән татарлар урманнар, зур елгалар тирәсенә куылган. Нократ иделе буендагы иске Бертамак авылы урынында кайчандыр татарлар яшәгән диләр. Татарлар аннан китеп Зур Сәрдек авылына нигез салганнар.
Малмыж музеяндагы бер документта на месте села Старый Турец в старину была деревня, называвшаяся Сардык. На месте Терпешной церкви было татарское кладбище. Когда строили церковные ворота, то было найдено много скелетов, хотя русские у церкви никогда не хоронили. Мәшкәрәгә килгәндә, аңар кашан нигез салулыгын түгел әйтү җиңел түгел. Болгар татарлары бер буена 2 чорда шәһәр булган җимерелгәч һәм Явыз Иван тарафыннан Казан камасы басып алынгач күченеп килергә мөмкинләр. Тарихчы Худяков, Ядигер, Одай, Козаклар, Бирбаш, Жансыбы авылларын Мәшкәрәне кебек борынгы авыллар рәтенә кертә. Һәм туган якны Орбитон өйрәнүче Зинур Әхмәтгалиевның фикерләре дә шуңа тәңгәл килә. Таш койма белән әйләндереп алынган зират эчендә яртылаш җиргә сеңеп мүкләнеп беткән кабер ташлары бар. Аларның берсендәге борынгы гарәп шрифты белән язылган язу әйтүләренә караганда 15-нче гасырга карый. Шуннан чыгып, без Мәшкәрәне районыбыз территориясендә иң борынгы авылларның берсе дип әйтә алабыз, дигән Зинур Әхмәтгалиев. Мәшкәрә авылы шулай ук ул вакытларда күчеп килүчеләр һәм тумучылар хисабына әкренләп зурая барган. Кешеләр орманнарны кисеп, чәчүчелек җирләр булдырганнар. Бер буй тирәләрендәге агачлар юкка чыккан. Хәзерге бүгенге көннәргә кайтсак инде, 2018-2019 елдан башлап төбәгебездә Мәшкәрә укулары башланып китте. Хәзерге көннәрдә, хәзерге вакытта. Бу фәнни җыелышта катнашучыларыбыз республика күләм фәнни-гамәли конференциясеннән соң Мәшкәрә авылы зиратына кереп, галимнәрнең рухына дуа кылалар. Бу мөселманнарны берләштерү һәм киләчәк буыннарны рухи тәрбияләүдә зур әһәмияткә ия. Аннары катнашучылар Мәшкәрә авылының данлыклы 1-нче җәмгыять мәчете белән танышалар. Әлеге мәчетне 1791 елда 1-нче гильдия сәүдәгәре Абдулла Кабдусәләм улы Күтәмешев төзетә. Бу гыйбадәт йорты авыл үзәгендә урамнар кисешкән җирдә урнашкан. Заманында иң яхшы шәһәр мәчетләре дәрәҗәсендә йөргән булган безнең мәчетебез. Мәчет манарасының кыйбласы мәгърифәтче, дин белгече Габдинасир Мурсави күрсәтелгән. 1793 елда ошбу мәчеттә беренче намаз була. Шулай ук Абдулла Үтәмешев Россиядә һәм чит илләрдә бик данлыклы һәм юмарт меценат буларак та белгәннәр. Ул Россиядә 100 мәчет төзеткән һәм башкалабыз Казандагы Иске Таш мәчеттә аның акчасына торгызылган. Мәшкәрә авылында дин галимнәре, мәдрәсә остазлары, шәкертләре, милләт һәм дин өчен хезмәт иткән олуг шәхесләр җирләнгән зират бүгенге көнгә кадәр сакланган. Сез минем презентациямда шул элеккеге иске кабер ташларын күрә аласыз. Тирә-юньдәге уку йортлары белән чагыштырганда, мәдрәсәләрнең дәрәҗәсе абруй ягыннан Сатыш, Иш-Бубый мәдрәсәләре белән тиңләшерлек мәдрәсә Мәшкәрә авылында да булган. Аны ислам дөньясында яхшы белгәннәр. Мәшкәрә мәдрәсәсендә Казан, Уфа, Якуб губернияларының руханилары гына түгел, Сибирдән, башкорт, казак авылларыннан да килеп белем алганнар. Сез шушы слайдта бер йорт күрәсез. Шушы нигездә башта инде мәдрәсә урнашкан булган. Шушы йорт урынында түгел, аның бакча башында урнашкан булган мәдрәсә. Мәшкәрә тагын башка бер сәүдәгәр Хәмзә Габделвәлиев та чыккан. Ул яшь чакта Кыргызстан якларына чыгып китеп, шунда төпләнеп калган. Аның анагы Шәхес Айтматов күренекле кыргыз язучысы булып та тора. Мәчетебезгә кире кайтып, ул манара белән 130
1930 елда кестелі. 1971 елға қадар ол ыңдыр табаған, олар аннары бір күнде керексіз болып бұштыры. İkinci taş meşit 1872 yılda İshak Meşit Kopşası'nda salınır. Ağaçı Abdullah'ın olayı saldırgan ağaç meşit 1871 yılda yana hem ikinci yıl ayında taş meşitine süzüyor 1872 yılda. Hazır bu vakitte beş vakit namaz hem gayet namazları yana serdik ağlından çıkıp alıp düşken kurulgan meşitte okunur. Bizden birinci şamik meşitte başlandık, halde yatıp jimeriyle başlanan vakitinde anda restaurasyon işleri başlanan o 2005 yılda avının imamı Münir Fethuddinoğlu Yusupov yetekçiliğinde süklendirici işleri başlanan. Hem vadi halktan 3.300.000 so'm jiyiladi. Hazırda bizim meşgulde düzüklendirici restorasyon işleri olup varlar. Ötemişlerle aytsak alanın devamçıları bizge hamanda kilip giriler. Rüstem Ötemişev'nin oğlu İlder Ötemişev hamanın tırmış iktaşı Gülnar Apa bilen mektebimizde uçraşular bulup duran. Rüstem İsmail'in Ötemişev bize injiner, konstruktör, aviasiya, kosmik hem meditsina texnikası bilgisi SFSR atqazangan uylab tavuşusu da bulup duran. Hem hatta o Yuri Gagarin'e uçuşqa hazırlagan medekspert olarak katlaşışı da bulup durgan. Lakin Rüstem abinin gına uçuşlar Rüstem abi gına şunday danlıklı kişi tübel ana uğları İldar abi da bir bu bizning respublikamızda bir bu hizmetlerin kiritgan. Hem sözünü yumğaqlarında şunu aytasım ki Meşkere avlunun tarihi uzun boylıqlarga ega. Ol xazina, onun turunda buğundan buğunga söylep devam ettirmek kerak. Bunday tarihi yetkirler miras bo'lib qolirga tiyish. İxtiyorlarınız için Hürmetli konferensiya qatnashchi bizning eng ko'ngilli, eng g'ulqinlantirg'ich mezgilini kelib jetdik. Bu endi jingishlarni tabriklash tantanasi. Mına qarasak indi bizning ziratımızın elenleri toş elenleri elendirip alıngan 300 yıldan artıq indi. Mına dep ketip görünüklü şahıslarımız şunda kömülgen, görünüklü müderrislerimiz. Mına indi avlumuzda 30 burunlu kabir taşı var. Mına biz onu saklap turabız, ziratımızın şunda saklap turabız. Kileşek bu onlarga yaşlarga kaldırırga. Mına Allah rahmeti şuşu 6 tapkır meskara okular öttü. Tam indi mına müftülerimiz, Jalil Hazretlerimiz qatnaşında, mına Total Kongress'takiler qatnaşında yıl sayın şunda körkəm meskara okular öttü.
Biz аны һәр елны менә видеога төшерә. Рәхмәт мен Рамил кардәшебезгә һәр вакыт аны видеоларга төшереп безгә инде бөтен Татарстан халкына ил күләмендә күрсәтеп торабыз аны. Чөнки менә монда укыган Коръәннәр, менә шушы дин әһелләренең хезмәтләре, аларның кылган дуалар, укыткан хезмәтләре, аларның шу мәчетебезгә халык өчен кылган гамәлләренең бер нәтиҗәсе. Шуннан да менә монда күпме кешеләр Коръән укыр, бөтен кешегә дә аның Коръәне ирешә. Менә ул шушындай авыллар, шушындай бәйтеге укулар, ул республикада бер-ике генә җирдә. Менә беренче мәскәү укулары, монда мөфтиләр килеп, йөзәрләгән дин әһелләре килеп, кулларын күтәреп дуга кылалар, монда күңелләрен бөтен җирләр айкалып чыга. Ул менә шу бер рәхәт нәрсә. Дуга кылу зиратыбызда, зират инде бер караганда куркыныч әйбер дә түгел. Кемдер зираттан курка, әмма ләкин ул зиратыбыз, менә караса безнең зиратыбызда бер төрле үзенең нуры бар. Чөнки зиратыбыз моннан бер 20-30 ел дип әйтгәндә бер кемгә дә каралмаган шундый хәлдә иде. Кап-кара урман иде. Менә Аллаһтан рәхмәте булды. Шушы кем дингә хезмәт итте, кем мәчетләр салдырды. Аллаһ Тәала шу безнең куллар аркылы шу зиратны җитештерде. 2 елдан артык елдан соң шу дин әһелләребезнең исемнәрен атап бөтен халыкка җиткерде. 2005 елда менә мине инде сайлап куйдылар мәчет төзелеше буенча киттем Казанга иң беренче ул вакытта мөфтинең урынбасары İlyas Hazreti, men İlyas Hazreti kim eken de bilmem, kilip girdim. Meyten мәчет bizim şunday мәчет sinip baram indi. Meyten binde aksa bulur. Olayta İlyas Hazreti ite. Menir Hazreti bizde aksa yok diye. Menasin мәчетini көтәрә башла, мәчетinin avulun күрсәтә башла дип әйтә. O vaqtda aksasa табылыр, avыңда табылыр дип әйтә. Biz sizin avulun kim eken bilәбез, мәскәрәне bilәбез дип әйтә. Чөнки мен гел әйтә торган мәскәрә менә мәчетләр башка мәдрәсә мәчетләр бар. Ничек мәктәбебезнең мәскәрә Хорватия ситтә калган. Чөнки мәскәрә ул вакытта менә Киров өлкәсе бәйтегендә Мамуш уязы кергән. Кировская областька кергән, Татарстанга кергән. Ул 21 елда гына кергән икән. Шуңа күрә менә без бик шатбыз шәкертләрнең чыгышларына. Чөнки мин инде үзем менә узган ел быел катнаштым. Бөтен Россия имамнарының дин әһелләре форумында сезнең чыгышыгызны президент хәлле башларын бара-бара шу хәл шаклар катып карап тыңлады. Инде мин дә сезне килергә чакырга теләдем. Инде рәхмәт Иляс Хәзрәткә сезне җибәрде. Рәхмәт менә Иляс кардәшебезгә автобусы белән Татар конгрессына ярдәм итте. Алла рәхмәте булсын. Без сезнең өчен бик сөенәбез. Сезнең матур итеп укуларыгыз менә сезнең бөтен шушы мәктәп балаларына бүген куйган сөйләгән шигырьләрегез, сезнең сөйләгән үзегезнең тотышларыгыз бер Аллаһтан рәхмәте, бер шундый үрнәк, бер тәрбия үрнәге. Аллаһ Тәала сезләргә укуларыгызга менә өлешләре бирсен, әтиягезгә саулык, сәламәтлек бирсен, тигезлектә яшәп. Менә шушындай киләчәк, буыннарга киләчәк, инде безне күрәбез, дин әһелләре. Шундай бер төрле рухы бар, шундай бер рәхәтлеге бар. Менә китәсен ташуга. Ул менә җимерелгән, Алла рәхмәте, Нурия Минахметовна. Ил район сайын бер генәдер, менә мин Мамадовта күргәнем бар, мондый ташират әйләнәсен. Antasında annesinin opasının kadının ben de onları yapmak ilerlerim. Tam işledim. Buna şişe bizden betek şuayttırır indi. O halkına bir zor rahmet mene, bağlarga bir zor rahmet. Bu şirlikte taş tutmanik? Taş yok mu? Çıkarganlar indi, kaçtanlar indi. Ne şalar da balık. Balık da şaka, bağlar da şaka biz ona atın kızar batırmalıyız. Bağlar da buna bulan ziyazdılar yanıdan öyle. İlerden içken indi. Küzde dillerden yanıdan kıyılganlar var. Taşımalarında kuyruğuzu. Bunu indi Allah rahmetli bizge Reis Üstürovic'in yerden oldu. Birinci Reis Üstürovic vardı. Şunu kutlatıp, şunu yöneten biz kabir taşları. Onun böyle restavrasyon yapıp, mekan pisine gene bütün balıklar bunu anlayalmayın. Onun yerden böyle bana onlar da bizge kuydurup yürüdüğünde. Nasıl kursavi soğuk vakitte menamda bizde ilim ala, medresede, meskerede. Tam indi soğuk vakittan kilir, meskerede ilim alganda şu mescitte bizim kıblasını koşatıp yere kıblanın bana kuşunu kıbla koyarken. Soğuk vakitte menam. Buna gittik bitinde.
Инде әйткән менә үтә киттек бит инде. Менә инде Габдулла Габдуллашев инде шушы буынның дип әйтик инде төп шуның аркасында бу да мәчетләр шуның аркасында салынды. Габдулла шуның аркасында инде. Әйтеп киттек бит аны менә кисе тукыма мабык фабрикалар булган. Инде ул да башта шу бездә мәдрәсә гыйлем алган. 10 ел Бохарада гыйлем ала. Менә аның уллары даган, оныклары да дип әйтик инде. Башта монда укыганда Бохарада 10 ел укыганнан соң даган бер генә баласы имам булмый. Менә имамнарны алар чакыралар инде гыйлемне имамнарны шушы мәдрәсәгә чакыралар төрле өлкәләрдән кайсы инде яхшы гыйлем алган. Менә инде аның күбесе инде шунда сәүдәгәр алып китә. Менә аның соңында аның улы Исхак Муса улы инде менә бүген көндә без үтеп киттек. Икенче җәмгыять мәсьәле әйтик инде бүген көндә ремонтта ул күп булып торды. Моның кызлары инде апалы сеңгелле Салихҗан һәм Галимҗан Барудиның хатыннары, менә дин галимнәре менә моның кызлары. Аларның инде никахлары Мәскәүдә 1873 елда никахлары була. Менә әйтеп киттем бит әле. Шушы аларның апалы сеңгелле инде Биби Махрой Галимҗан Барудиның хатыны инде үз акчасына Мөхәммәдия мәдрәсәсендә шушы ярлы бала, ярлы кыз балалары үзе бакчасына укыта, аларны киендерә укыта. Аның инде менә сеңлесенең кызы Амина Туташ дип әйттем бит әле. Салихҗанның кызы Амина Туташ 14 яшендә әтиемә авыр булмасын дип Волод өлкәсенә сөргенгә китә. Менә әтисенә ярып. Менә 14 яшьлек 8нче класс укучысы баласы. Менә бүген көндә бер генә балада гына андый хәлне кичерә алмас. Менә кыз бала. Менә безнең инде буны укып үсте декабристлар хатыннары дип инде. Менә бу декабристлар кызыннан да үрнәк шушы сабый бала. Әтисе артыннан Волод өлкәсенә сөргенгә китә. Менә моның белән дә инде безнең татар халкы моны кино төшерерлек. Бу шундый тарихи бер вакыйга шу сабый кыз бала турында әмма. Менә инде кабер ташына карасак, безнең инде әйтеп киттек, 2 мәдрәсә булган, бер мәдрәсәдә инде бой балалары, имам балалары укыган шунда, һәм инде менә монда күреп торабыз аның менә кабер ташлары. Кайбер шәкертләре менә монда күренә, Оренбург Каргалы ялыннан, Оренбург өлкәсеннән килгән менә кабер ташы шәкерт килеп вафат булган. Һәм менә монда күренә кабер ташы әтиле, уллы имамнарның шунда мәдрәсәдә укыткан имамнарның кабер ташлары. Менә киттек бит инде. Менә монда инде Çetirse avlundan kilgen, Çetirse yazı, Çetirse avlundan kilgen. Bana 1830-1880 yıllarda Kazan şəhərinin көп кенә мәчетләрендә шушы авылыбызны бетергән шәкертләр имам утырганнар. Моның да без горурланабыз. Менә шушы авылның инде мәдрәсәсе ул чорда шундый зур дәрәҗә иген Урал төбәгендә шул дәрәҗәгә ирешкән. Менә кабер ташына карасак, 250 ел кайсына шундый еллар инде кайсы 2 метр, кайсы менә метр ярым, яңадан да 1 метр инде аларның аста тора. Исәен инде безнең үзем менә үз кулларым белән мин аны иңгресе пеналюкс белән систартам, суткага систартам бер көн. Анда 2 тапкыр аерым махсус грунтовкасы бар аның, аерым грунтовкасы белән мин ел сайын шулай эшкәртеп чыгам менә алар нык 1 елга җитәләр. Менә шундый мокрый асфальт шикелле ул безнең саклана, безнең бурычыбыз инде шушы кабер ташларын киләсе буыннарга, яшьләргә тапшыру менә. Чөнки кабер ташларында менә карасак, кайбер кабер ташларында инде 5 буынга хәтле сәҗәрә язылган. Менә сәҗәрә язылган. Хәтта менә шуны укып беләбез. Инде безнең 700 ел элек кабер ташларында язылган мөфти булган. Кабер ташларында безнең язылган татар халкының Сабан туе көнне вафат булды дигән. Менә бүген карасак, беренче архивларда да юк. Без шушы кабер ташларын укып, шушы вакыйгаларны аңлай алабыз. Менә үзебезнең кабер яңадан да бар 7 кабер ташы, анда безнең хаҗиларыбыз. Менә элек вакытта инде авырлыклар белән хаҗ кылганнар. Менә шушында үзебезнең шәхесләребез дип әйтик инде. Авылыбызның шушы имамнарыдыр, инде ярлы кеше хаҗ кыла алмаган. Кабер ташларына карасак, менә 9 төрле безнең остазларның кабер ташлары бар. Менә ясалышларын карасак, төрлечә. Менә берсен үзебезнең районыбызның хәзрәтебез Шигабет Тимерҗәдә укып, шунда үзенең районыбызда безнең инде 43 кабер ташы бар. Чөнки инде мин аны шуннан беләм. Мен үзем инде Аксакаллар шурасы рәисе буларак 2007 елда инде мөфтиебезгә бик зур рәхмәт. Инде ул шушы галимнәр елы дип аталган Галимҗан Баруди елы игълан ителде. Һәм инде кабер ташларын барлау елы игълан ителде. Безнең инде үзебезнең 333 кабер ташы бар. Шуның 190 кабер ташы безнең тарихи һәйкәлләр исемлегенә керә. Һәм инде без аны 1 ел эчендә дип әйтик, 1 җәй эчендә менә бөтен имамнарны сыйып, Раиф хәзрәт белән берсе Казанга Арса зиратына менеп, анда шул дин әһелләренә сорап ничек реставрация ясап, бөтен булган әйберләрне кайтып биреп, исемлекләрен язып, кайсы авылларның кабер ташлары бар, шуларны барлап, менә 1 җәй эчендә без аны ремонтлап чыгалдык. 190 кабер ташын менә Аксакаллар шурасы рәисенә республика мәсьәләсе бар, Сейдә сәсез барымы?
Mana qisqacha gana shunday nelar endi. Mana bu ikki qabr toshlari. Mana ular mana Orenburg stansiyasining qabr toshi. Mana bu Shakir aytib ketdim bit. Mana Maskarda o'qan. Bunda yasagan toshlar misol. Jasagan? Yo'q, uni bunda yasagan, yana zakaz. Aymi? Mana bu Silada bir sirka salib mana bu Erik Hadiyev evitinde mana bizim Maranıqın yasalğanı var. O kitab İlyas Qadətdə var evitinde bizim Baltaşnıqı var. Тоже bütün yasadılar evitinde. Havaların indi var mana bu har bir qabr toşunun özünün bir avtoru var. Mesela bir stili var. Anlatığı Lubok yasamağan, o stili var anında. Ama özünün yasal texnologiyası var. Mana aytdim bitta 9 yasagan Tuzlustanın bizdə pul indi. Mana qarasağız, yigitlərimi? Mana görəsən, bu barысы da bizning 1800-ci yıldan, 1700-ci yıl axırından 1800-ci yıldan bulğan qabr daşları, şöymə? Anlaşıq qabr daşları yox, qayda? Yox. O şu Qudur zamanı. Onlar da məşidlərdə jimirgən vaxtlar. Bir qasır şunday uğraşır. Bir, iki qasır polnoç onda yox bir nəsədə. Deymi? Şuna şu səbəblə doğuman tarixdə yox. Mana şu zamandan mana bizim Allah rahmet olsun bizim mana Şehveli Mercani Mustafa Dal Akhbar kitabını yazayım. Hem Rıza ibn Fakhruddin Asar kitabını yazan. Mana biz iki tüp şığanaq qaysını qarab mana biz şu məşkərə mədərəsi turunda da biz şuna qarab indi şu ne turunda da biz barısında şundan qarab bildik. Anlasınmı? Yani kısaca vaxtımız olsa может bizim muzeye kirib шығып qo'yishlar. Ну vaqt biz qanday sevəcəksiniz indi. Şuna indi qısqaçagan aytdı, şuna aytdı fikirlərim etdilər. Ondan sonra millət tamir qarağız, görərsizmi? Mana o qabr ziyaratı görərsizmi? Toşla aylanıb alınған. Şuna bu indi əlbəttə bunda yığanaçlar, baylar bulğanlar aymi? Amma ixtibarda biz indi məsciddə, ixtibarda bizdə şu toş məscid salğan. Sorov, nəsəyə toşan salğanlar? Что, jandarma mı var? Nəsə? Jandarma var. Ruxsat edilgəç, bu ömürlükə qalsın, anlaşılmı? Tatarların uyləri ağaçdan buldu. Ne boynuna yetişsən, değil mi? Qalğanlar niyə yetişsən? Çünki ştop saldı, bu sədaqə cariyə bulub saxlansın. Amma Allah tərəfindən indi siz Mətratan məsciddə bizim al məsciddə o da Mətratan salınğan, şu irik vaxtda etəriz indi. O şu saxlana bizə indi. İndi Hazret Quran Xudo xulq bir günə məktəbə təskirə mənə indi edib getdik Şəğabət Timərcani mən işi mənə şu kitablarda indi ən çox yazılğan məskərə turunda çünki mənə aytqanı bilsə indi olda şu Abdullah Taməşevnin onağını alıb durğan birinci xatını, o xatını tutulur. Galimcan Baruddan xatını 40 yaşda ölə indi. Amma lakin mənə şuna görə anım bizə aytdı, bizim avul kiyavu deyib mənə şu uluq galimlər indi şu onun ati babayları şu qızlarına deyib şunday g'ilim bir onlar bu işini eylənməgənlər anğa. Boyluq için eğlenmeyenler çünkü şunday terbiye alganlar şu kızlar, şunday yoksa terbiye alganlar. Allah'ın etkiler şunday izgi onalar deyip indi. Uzak şehre şu bağlar okutup şu din bulsun deyip tırışkan bizim avulumuzun hanımlar biz de alar bir gururlanarız indi. Buna Ali Münir Hazret nasıl dönüşüyor? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم
صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا رب الله وشو ساعتها وقال قرآن الأرض كين خطأ كين شركنا وفوق الله كودنا كين رحمنا بزق الله رب الله يا رب الله سين رحمنا شفقة لقنا خلينا الله قوشه لازم من نشلك ولان بل بحمل ميقان اللهم كشب غان برضه جناح طرز غفوق الله جناح لا رب زدان يرى غير ده من نجا يا رب الله زين دغاتي شوان دغا أمي تتجهات لغان أتيني لرجع أبي بقول الرئير هم تستون رغم حمدا شوشة زيارتا شوشندا دفن قلبياتوشة عند دين مزجة خدمات قلوا دين مزجة خادم نار بلغان شكرتلار دين مزجة خادم نار بلغان إمام نار حضرتلار أستاذلار شولاي شو خادم نار نين halal ciftlari bulgan, şu kadimler terbiyeleyen analar, okutluğan barlık mümin kardeşlerge, meşitlerimizge, meşitler bina kılıda, meşitler dinimizi ala kituda, hizmet kılgan iğaneşilerge, şunda okutluğan barlık mümin kardeşlerge, ya Rabbi onu dağlarını iriştir. Allah'ın kılan günahların yarlıqa, izgamel artar, ahırından cennette kıl, inni dağa kuşların ya Rabbim Allah razı kıl. İndi ya Rabbim Allah bizlerimizge Resul aleyhissalatu vesselam'ın varisleri bulup, indi anın gıylimin, anın dinin taratıp ötevişi, hem de anın dinin taratışların birlikte Allah nasip kıl. Ya Rabbim Allah indi şuşunda, şuşu ziyaret düşenler, şuşu meşit düşen, şuşu burunlu mirasını yanından turğuzu hizmet kılıcı Münir Hazretleri, hem de anın antilekteşlik, anlatır yerlem yetişlerine hakkasına eclis ol nasip kıl. Ya Resulullah selametlik ver, nıklık ver, indi ya Rabbi şuşu niyetleyen izgi işlerin başkarıp şahız yardımını ver. Ya Rabbim Allah her kaysabızga bu dünyanın baxtın beri, ahiretin baxtın beri, od gazabından uzu sakla. Ve sallallahu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir rahmetik ya Allah. Allah razı olsun. Söz mescidke. Şu çocuklar sola başı 93 yılda birisi namaz okular. Amin amında 255 indi mescidke duransı bular. Bitti bir tane. Amin de anam alayı mescidde 70. yılda mescid sola olması ağaç mescid yanlarından sonra anam alayı bana Avlumuzda bizim otburtlar, orlar bular. Çünkü bu vakitte bu avul, orlar avlu bular. Bu da bizim ziraat karşısında orlar ziraatı. Hemen ana onlarla toşması sağlayındı. Yani biz sen şu mescid vakitte bu sırada şakirtlerinin azmine duratımızı rastlar, medresi rastlar bular. Bu vakit Anam şehadet mercan yaza kıybalasa tuşuna kilip etmegen deyip bana indi kaptı nasıl kursağı şakit vakitler şunda zilimde şakit vadi beytebizinde. Ben etken bizse şu şunda mescid Kazan'da da var. Ettik bir termine. Kayyum Nasır Rahmi Dutmisir. İstitof mescid bu ülkede yanında imam bulagında. Tamam imam. Anladım mümkün mükemmel yemeği. Ha, Ramazan Ramazan iki kişi mi onlar? Mana şunday mescid indi bizim mana Qashqar mescidi kular qolgan mescidlar indi. Şu bir proyekt işlangan mescidlar indi. Mana endi biz ana 11 milyon işlangan, biz ana manarani ko'tarib, butun tublar yopilgan, yamadan endi Alloh rahmati 2 yillik endi muftiyimiz kelgandan so'ng muftiyga aytdik endi yamadan bir namoz o'qib duo qilsal deb, endi prezidentimiz Qora yo'lga o'linda qo'shib
Balık Müstesna Kırıyıl avında namaz mescidi açkanda. Kişi yılga İsmail Ağa'nın avlunda. Ağaç meşet. Mana shunday muftiyimiz endi sırada prezidentimiz mana ruxsat berdi. 2 yilda mescidini tükendirib bitirdiler. Allah rahmeti. Mana bu kunda yangadan jimirib deb aytgan, yangada bik motor ishchilar. Bik netib nig'atalar. Birinchi osqi taraflar endi biz niyatimiz bor. Birisida oshxona, birisida muzey ishlarga, birisida bolalar o'qotatirgan joylar, birisida kibit shekillandi. Endi mana tuzilib bitgach sizni kutamiz shu masjidimizda motor kelib sizni qo'rarga va o'tlar olma bunda